Bismillahirrahmanirrahim. Sen ne kızım, kimsin? Dünle bilen yolcuz başın işe verirsen. Zahranin babay. Oy kızı, sizi gördüm de halinizde bilir yetiştim. Ey mine, yaşaklarını iske düşürüp, sağına oturarız aleviyim bire. Kızım, bugün bizde süren saban duyuna bular jiyo beyremi. Bilem ebekey, bilem. Yaz sayan bek yaratıp gözetemin ana. Onda yığırıp kadetler soklanıp gelgen oğullar, biksire bul. Etiyen, sen de şirin mi bu lafını? Jidem kızım, jidem. Etiyim de, babayım da jigan. Bu beyramdan koşan boşlanıp bitkenin kızım bir kimde hatırlamayın. Bundan buğunga miras bulup kuşup gide bu materyala. Eyda kızım, bizge varıp kadide kunağımız bulursan. Eyda kızım. Rahmet ebi, bir şatlanıp baram. Şikken kuyalığım da var. Mine beyramga digan, bilagimden kabul etip alıp salet. Hayrat Ovet Adas'tan berinden birigen bu lekşini ura! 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 Yigitler bu yıl Hayrat abinin öğrendi bit. Yaş gelinden şikken sürgü. Sölüge şıktırıp asıl şıklar bilen. Yürü hizim salıp uçurga. Nasip bulsaydı bu bulegi. Meydanlarda jingen batırga. Yaş Tatarstan berinden birigen bu lekşini Ura! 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 Uluslar, ederiz yaş gelin şey gelin. Yine, bunda konak kızda var iken mi? Konak kızdan pul yavlar. Yüksek şıklar bilen yavlıq şıktım. Ortasında şeşek, gülgüne. Jiye baksan yigit bu bilekine, dörtte bilem sana men dege. Buna kızın Tatarstan berinden birigen bu lekşini Ura! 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 Yigitler, Ege'ye sıkınak kızını bitiyoruz.
Хөрмәтле мөгаллимнәр, укучылар, мәктәбебезнең кадерле кунаклары. Мәшкәрә мәрҗәннәре фәнни-гамәли конференциясен ачык дип белдерәм. Biz bugün sizне табигатьнең иң гүзәл, иң матур җиренә урнашкан, тарихта тирән изле, күренекле шәхесләре белән дан тоткан Мәшкәрәт авылында, Наумир Самигуллин исемендәге Мәшкәрә урта мәктәбендә күрүебезгә бик шатбыз. Biz үзебезнең нәкъ менә шушы җирлектән чыгуыбыз белән шиксез горурланабыз. Уйлап кына карагыз. Тирә-юньдә олы мәгърифәт, мәгариф ушагы, İslam dünyasına şактый мәгълүм булган данлыклы Мәшкәрә мәдрәсәләрендә мәшһүр тарихчы галим Шиһабетдин Мәрҗәнинең бабасы Милла Мөхәммәд Рәхим бине Йосыфтан белем алган. Бу мәдрәсәдә Каюм Насыриның әтисе укыган, Габдыннасир Курсауи үзе дә башлангыч белемне шушында алган. Birinci kosmonavt Yuriy Alekseyevich Gagarinni ұшышқа әзірләгән галим, академик Рөстәм Үтәмешев, дөнья күләм танылган бөек кыргыз язучысы Шыңгыз Айтматовның әнисе Нәгыймә абыстай безнең авыл кызы. Быел без Шыңгыз Тирекул улының 95 еллык юбилеен билгеләп үтәчәкбез. Бүгінгі ұлық жиыныбыз Мәшкәрә укулары Республика күләм фәнни-гамәли конференциясы 2023 ел укытучы устаз елы кысаларында үтә. Без милләтебез хакына, татарлыгыбызны, телебезне, гөреф-гадәтләребезне саклау, тарихыбызның иң матур яткәрләрен барлау максаты белән оештырдык әлеге чараны. Мәшкәрә мәрҗәннәре конференциясында барлыгы 5 секция планлаштырыла. Бүген менә монда килгән укучылар, аларның җитәкчеләре безнең мөхтәрәм кунакларыбыз. Шулай ук безнең дәрәҗәле кунакларыбыз бар. Алар белән дә танышып китик. Күкмара муниципаль районы башкарма комитет урынбасары, Мәгариф идарәсе җитәкчесе, Бөтен дөнья татар конгрессының Күкмара төбәге җитәкчесе Ахмадуллин Илфат Ильясулы. Күкмара районының имам мөхтәсибе Рәдиф хәзрәт Тимергалиев. Татарстан Республикасы
Milli Kitapxanaның фәнни эшләр буенча директор урынбасары, Татарстан Республикасының ат казанган мәдәният хезмәткәре, безнең мәктәбебезнең чыгарылыш укучысы Ирек абый Хадиев. Мөхтәрәм кунагыбыз Рауя апа Абдулловна. Иң беренче сезне әйтәсе идем, гафу итегез, зинахар. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан югары мәдрәсәсе җитәкчесе Ильяс хәзрәт Җиһаншин. Бик шатбыз. Дини оешмалар белән эшләүче баш референт Зайнуллин Баязит Ркаилович. Бөтен дөнья татар кызларының ак калфак иҗтимагый оешмасының Күкмара төбәге татар хатын кызларының ак калфак оешмасы җитәкчесе, Татарстанның ат казанган мөгаллимәсе, Бөтен дөнья татар конгрессының милләтләр алдындагы хезмәте өчен медале иясе Зөмәрә Нихат кызы. Татарстан Республикасы Мөселманнар шурасы рәисе урынбасары Илмир хәзрәт. Татарстан Республикасы мөселманнары Күкмара районы мөхтәсибәте каршында Аксакаллар шурасы рәисе, Мәшкәрә авылы имам хатиба Мөнир хәзрәт Юсупов. Күкмара төбәкне өйрәнү музее җитәкчесе Хасанова Рамилә Мәхмүд кызы. Конференцияны ачып җибәрү өчен сүзне Күкмара муниципаль районы башкарма комитеты урынбасары, мәгариф идарәсе җитәкчесе, Бөтен дөнья татар конгрессының Күкмара төбәге җитәкчесе Ахмадуллин Илфат Ильяс улына бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, исәнмесез? Ассаламу алейкум, хөрмәтле кунаклар, республикабыз кунаклары, районыбыз укытучылары, укучылар, барыгызга да үземнең исемнән зур сәламнарны җиткерәм, һәм дә инде үзебезнең районыбыз җитәкчесе, үрнәк кешебез Дмитрий Сергей Дмитриевичтан зур сәламнарны алып килдем, һәм дә инде үзебезнең районыбызның башкарма комитеты җитәкчесе Азат Харис исеменнән зур сәламнарны барыгызга да җиткерәм. Шуннан да районыбызда бүген матур, истәлекле, зур вакыйга, Мәшкәрә укуларын үткәрәбез. Без инде Мәшкәрә укулары дип аны Диния нәзарәте белән республика җитәкчелеге белән бергә без аны Мәшкәрә укулары дип үткәрәдерик. Һәм инде быелгысы елны үзенчәлеклерәк итеп Мәшкәрә мәрҗәннәре дип икенче юнәлештә үткәрергә булдык. Мәктәпнең үзенең әле аерым конференциялар үткәргәне юк иде. Мөнир хәзрәт шушы вопрос белән, шушы сорау белән миңа кергәч, Мөнир хәзрәт бер генә тапкыр түгел, бер 2-3 тапкыр килгәндер миңа. Шулай бит без сөйләшеп утырганнан соң мәктәпкә тәкъдим итеп, мәктәп җитәкчелеген чакырып, алар белән сөйләшеп, менә шушы конференция оешты. Менә без аны бүген матур итеп үткәрәбез. Безнең мәктәпләребездә инде дини тәрбия бирелми, әмма дә ләкин дини һәм дөньяви тәрбияне янәшә алып бару ул бик кирәк әйбер. Ул киләчәк буынны белемле, тәрбияле, гыйлемле итәр өчен кирәк. Әмма дә ләкин без татар балалары, татарларның инде үзенең дине, ислам дине бар, шул дин белән берлектә алып барабыз. Бу бик кирәк әйбер. Мөнир хәзрәтнең дә киңәшләрен тыңлап, һәм инде мәктәп җитәкчелегенең киңәшләрен тыңлап, менә 5 секциядә үтә торган бик матур оешкан рәвештә менә конференцияга җыелдык. Мин телисе килә барыгызга да уңышлар. Бөтен кешедәген инде үзен сынарга тиеш бүген. Менә килгән кунаклар бик күп. Моның масштабы зур булачак әле. Мин иманым камил, шанам. Тиз арада оешты, бер ай ярым эчендә аның программасы оешып, кыска вакыт эчендә шулай оешкач, инде мин бик сөенәм. Теләк белдерүчеләр бик күп, чыннан да һәм инде матур булып чыгачак. Менә бүген инде Казаннан да кунакларыбыз бар, безнең дин әһелләре дә бар, шәкертләр дә бар. Чыннан да менә ул
тәрбие бу, тәрбие чарасы. Шын зур тәрбие чарасы. Ни өчен дигәндә, районыбыз мәктәпләреннән күп укучылар катнаша бүген, алар аны күрә, тәрбие алалар, һәм инде безнең укучыларыбыз дагын үзебезнең республикабызның төрле дини белем бирү йортларында укыячаклар һәм укырлар дигән теләктә калам. Biz мәктәп үткән ел 4 мәктәптә, бу ел инде 3 мәктәптә генә калды. Бераз үзебез инде игътибар җиткерә алмадык, шулай бит Рәдиф хәзрәт. Теге тәрбия дәресләре алып барабыз 3 мәктәптә. Бу бик кирәкле әйбер. Бик кирәкле әйбер. Дөньяви белем белән генә түгел, тәрбия чаралары күп үткәрергә кирәк. Ул киләчәк безнең балаларны ничек тәрбиялибез, безнең киләчәгебез дә шул булачак. Тагын барыгызга да телисе килә инде уңышлар, мондый чаралар күп булсын, мондый очрашулар кирәк, мондый очрашуларда без инде яңа дуслар табабыз, яңа фикерләр ишетәбез, яңа максатлар куябыз үзебезгә. Менә шул максатларыбызны тормышка ашырып матур итеп яшәргә язсын инде. Менә Мәчкәрә чыннан да ул тарихлы авыл, тарихи авыл. Күп буыннар әле моны хәтерләячәк, шулай бит. Районыбызда дагы менә татар гимназиясе бар безнең Кукмара шәһәрендә, 1 номерлы мәктәп. Шыңгыз Айтматов исемен йөртә. Быел зур түгәрәк дата, 95 еллык юбилейында без аның шулай ук конференция итеп үткәрәчәкбез. Республика күләмендә генә түгел, дөнья күләмендә зур чара конференция үтәчәк. Сезне дә барыгызны да чакырып калам. Шушы Мәчкәрә җирлегеннән чыккан кеше, тарихны байыткан кеше, безне таныткан кеше, бөтен илгә таныткан кеше. Шуның өчен сез бүген көндә тарихи, зур тарихка бай җирлектә уңышлар телим. Шуннан дагы без белергә тиеш, онытмаска тиеш тарихны, һәм дә инде киләчәк буынганга дөрес итеп тапшырырга тиешбез. Әгәр дәген тәрбия белән дин бергә бармаса, безнең киләчәгебез булмый. Әлбәттә, дини яктан кешене тәрбияләргә кирәк. Дини кеше ул барбер икенчерәк була, тәрбияле кеше була, тыйнак кеше була, акыллы кеше була, сабыр кеше була. Менә шул сыйфатларны без үзебезгә сеңдерергә тиешбез. Һәм дә инде шушы җыенны, шушы конференцияны оештырган барлык кешеләргә зур рәхмәтемне әйтәсе килә, янып көеп йөргән кешеләргә. Шушы мәктәпкә һәр вакытта, менә шушы җирлектә яшәүче фермерлар бар, алар һәр вакытта ярдәм итәләр. Мәктәптә яңа җитәкче Илназ Максумович, яңа директор безнең хәзер, ул да бик янып көеп, һәр менә гади тормышчан кеше менә мәктәп өчен тырыша, һәр вакытта үзенең табигый гади булмаган сораулары белән кереп, Илфат Ильясович, без ничек эшлик микән, моны ничек планлыйк микән дип һәр вакытта үзенең фикерләре белән уртаклаша. Киләчәге бар бу егетнең. Без аңа дагы зур рәхмәт әйтик. Аның эше, аның хезмәте үзенең коллективы белән күренә. Менә алар бик матур эшлиләр, бөтен кешегә дә үрнәк булсыннар. Моннан соң да гына аларга, укытучылар коллективына зур рәхмәтне әйтәсе килә, мәктәп җитәкчелегенә, район җитәкчелегенә әйтәсе килә. Әгәр дә район җитәкчелеге белән бер тандемда эшләмәсәк, без бер нинди дәген максатка ирешмибез. Безнең максатыбыз бер, районыбызны таныту, көчле укучылар чыгару һәм мәгарифебезнең дәген төп максаты бүгенге көндә һәр балага бөтен шартларны тудыру, тиешенчә белем һәм тәрбия бирү. Безнең районыбыз җитәкчесе Сергей Дмитриевич та һәр вакытта, һәр җыелышта бер генә тапкырда мәгарифтә булган вакыйгаларны сорамыйча, мәгарифтә булган үзгәрешләрне сорамыйча үткәрми бер генә җыелышны да. Һәм дә үзе дәген бөтен мәгариф учрежденияларында ремонт булсын, ул кичкенә генә ремонт булсын, капиталь төзекләндерү булсын, төзелеш булсын, һәр вакытта үзе кайнап шушы вопроста, үзе бөтен балаларга шартлар булсын, укытучыларга һәм балаларга шартлар булсын дип һәр вакытта тырышып, үзе әйдәп йөри торган җитәкчебез. Менә Сергей Дмитриевичка дагы зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Барыгызга дагы уңышлар телим, исәнлек, саулык, сәламәтлек, илләребез тыныч булсын, шулай бит.
Үзегез беләсез, илдә нинди вакыйгалар, ситуациялар барганын неме. Һәр вакытта без дугада булыйк. Менә бүген көндә инде сектор газында да нинди вакыйгалар бара, Украинада да нинди вакыйгалар бара. Илләребез тыныч булсын, якын кешеләребез исән имин булсын, бергә матур тормышларда, тыныч тормышларда безгә яшәргә язсын иде. Барыгызга да уңышлар, исәнлек, саулык телим. Рәхмәт барыгызга да. Бик зур рәхмәт, Илфат Ильясович. Сүзе безне Күкмара районы башлыгы киңәшчесе Кәримуллина Рауия Абдулла кызына бирәбез. Рәхим итегез. Hayırlı günler kaderle bizim okuşlarımız, mektep kolektifi kilgen konaklарыбыз. Мен инде бүген монда конак булып утырганга килгән идем. Менә чыннан да безнең инде беренче башланып җибәрелгән мәшкәрә укулары бүген шушындый масштабны алды. Узган ел без карар кылдык, кабул иттек мәшкәрә укуларын 2 елга бер мәртәбә итеп, икенче елга аның 5 еллыгы була. Бик зурлап уздырырга. Но аның арасында шушы мәшкәрә укуларын укучылар арасында бәйге, фәнни-гамәли конференция итеп дәвам итәргә. Ни өчен шулай? Менә әле укучылар коллектив, гаилә кашлаганда да гырыф-гадәтләрне күрсәттеләр. Без үзебезнең үткәнебезне, гырыф-гадәтебезне, телебезне белергә, барларга, бүгенге көндә аны сакларга һәм алдагы буыннарга тапшырырга бурычлыбыз. Дөньяви вазгыятьтә бүгенге шартларда ул бигрәк тә мөһим. Әгәр дә үзебезнең авылларыбызда иң беренче гаиләдән башлана тәрбия, гаиләдә, авылларыбызда, мәктәпләребездә, балалар бакчаларында балаларыбызны туган якны, туган илне, туган телне яратучылар итеп, чын патриотлар итеп тәрбияләмибез икән. Сакчыларыбыз каян килеп чыга? Бүген көндә районыбыздан гына да 600-дән артык егетләребез илебезнең бөтенлеген, иминлеген, тынычлыгын саклыйлар. Контракт буенча егетләребезне бүгендә җибәрәбез. Күбесен белән сөйләшергә туры килә. Ничек карар кабул иттең? Без сакламагач, кем сакласын? Дигән фикерне әйткәч, әле безнең илебез яши, әле без нык үзебезнең бөтенлегебезне зур державабыз икәнне раслаячакбыз. Алла бирсә, җиңеп, менә шушындый многополярный мир дибез бит инде хәзер. Шушы вазгыятьне илебез безнең 5 елдан артык, 5 гасырдан артык хакимлек иткән державаларны йыгып салып дип әйтергә дә була. Үзебезнең илебезнең ныклыгын, без бөтенлеген яклый алачакбыз, саклый алачакбыз. Ә монда инде әлбәттә бүген менә монда белем алучы укучылар, бүген килгән балалар, алар безнең киләчәгебез, алар шуңар инанырга тиешләр, алар шуңар әзер булырга тиешләр. Мәшкәрә төбенә килгән вакытта чыннан да без үзебезнең шушындый төбәгебез булу белән горурланабыз. Википедияны ачасыңмы, интернетта хәзер мәгълүматлар бик зур бит инде, бик күп. Шул мәгълүматлар арасында мәшкәрәнең күренекле безнең шәкертләренә кадәр күренекле булган ул вакытта 2 мәчетле, мәдрәсәле авылыбыз инде бик көтәбез. Авырлыклар белән барса да реставрация эшләре шулай инде. Беренче җәмигъ мәчетенең аякка басып, әле шунда да инде реставрация төгәлләнгәннән соң бөтен республика гына түгел, Россия төбәкләреннән дә килгән кунаклар белән ул мәчетебезне кабат яңартылганнан соң ачырбыз дип, инде Шыңгыз Айтматовның юбилеена килгәндә Илфат Ильясович әйтеп үтте, чыннан да без аны бик зурлап уздырырга тиешбез. Ул безнең бурычыбыз, чөнки андый дөнья күләм танылган халык язучылары, алар бик сирәк. Аның тамырлары безнең яктан булуы безнең зур горурлыгыбыз. Инде Шыңгыз Айтматовның 80 еллык юбилеен апрель айында ул килгән иде бит Казанга. Муса Җәлилнең юбилей көннәре иде ул. Үз кулларым белән шушында родовое гнездо дибез бит, нәсел булган нигезен табып, шунда аның юбилее бит инде безнең булырга тиеш иде декабрьдә, 18 декабрьдә туган көне шулай бит. Шунда бик зурлап каршыларга җыенган идек. Но насип булмады. Аның дәвамчылары 2 улы кайтып монда
бу тагын яңадан менә бер оныгы кайтырга җыена әле. Шушы туфракны алып китеп, мәчетләрдә намаз укып, зиратларда дуа кылып йөриләр. Менә шундый мөмкинлекләрне без булдырырга тиешбез, сакларга тиешбез. Һәм инде фәнни-гамәли конференцияның төп бурычы тарихыбызны өйрәнеп, бүгенге көндә без аны ничек саклыйбыз, алдагы буыннарга ничек итеп аны тапшырабыз, һәм үзебездән ничек итеп өлеш кертәбез. Укучылар, менә сезгә бик зур бурыч сезнең алдагы. Рәхмәт катнашучыларга, чөнки бер кичкенә генә bir cümle gene yazam diysen de onu nersedir bilmişi, nindidir bagajın bulmışı işlep bulmayı. Siz bu konferensiyaya bir küp öğrenip, özünüzden fikirlerinizi toplap, bugün işlerinizi bizge takdim edeceksiniz. Min kabat özümüzün serüveniş eligine de mine şoltratıp aldı. Rayon için bik burşula, bik tırışa kelgen konaklarımız da әле Күкмарадан үттегізмеген юк микән? Күкмарада берничә ел булмаган, 1-2 ел булмасалар, тагын нәрсә үзгәртеп куйдыгыз инде диләр. Республика күләмендә, федерациябызда президентыбыз, ил президентыбыз, ил башыбызның ярдәме белән дә бик күп эшләр башкарыла. Ил күләм проектлар кысаларында, менә районда иң күп шушы акчаларны федераль үзәктән алып кайткан район республикада без дип әйтсәк тә була. Әле хәзер генә расладылар 2024 елга булган программа Күкмара шәһәренең тагын яңадан үсешенә 1 миллиардтан артык акча республика бюджетыннан карала. Монда инде әгәр дә матди байлыкта кирәк, беренче чиратта өстәлләребезнең дә мул булуы кирәк. Иң күп сөт сатучы районда без икәнен беләбез бит инде. Көнчыгыш районнар, көньяк районнар, Кара туфракта бик зурлап иген үстерәләр. Безнең Күкмара районында, Көлсу туфракта бик күп хезмәт куймыйчы, һава шартлары начар булган шартларда да менә бу елда 43 центнер уңыш алдык һәрбер гектардан. Монда инде безнең әти-әниләребезнең, әби-бабаларыбыздан калган беренчедән тырышлык, эш сөючәнлек, хезмәт сөючәнлек, икенчедән авылны саклап калган безнең гаиләләребез, üçüncüden bugün көндә тырышып хезмәт итүче хезмәткәрләребез. Менә шулар белән без бик бай, бу байлыкны алга таба да үстереп, мәктәпләребездә дә менә мондай конференциялар узырга да әле классларыбызда карап чыктым да, хәзер мәктәпләр безнең федераль программа, республика программалары буенча үткән мәктәпләрдә заманча шартлар. Әле Мәчкәр мәктәбендә дә ул чират килеп җитә. Алла бирсә, менә кабат илләребез тыныч булсын. Инде сездән дин әһелләреннән көтәбез дугаларны, шушы дугаларыбыз барып җитеп, бүген мөселман дөньясы да бик зур хафада, шулай бит илләребездә, бөтен дөньяларыбызда тынычлык урнашып, безгә шушы тыныч тормышларда матди байлыклар, рухи байлыклар җитештереп яшәргә насыйп булсын. Барыгызга да уңышлы эшләр бүген. Сәламләү сүзе белән мәктәбебез директоры İlnaz Mağsumova. Rahmetiz. Hayırlı gün. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bizning maktabimizning hurmatli qonaqlari, konferensiyada qatnashuvchilar. Sizni bir de ko'ruvingizga biz bek shod. Endi Suriya G'abidolovna aytib ketgancha, endi bizning maktabimiz bitta tarixiy ma'rifatli o'rinda o'rnashgan. 1791-yilda tuzilgan birinchi jamiyat masjidi, onun madrasasi derecesi nindi yuqori madrasasigina butun dunyoga taralgan bo'lgan. Birida umr o'tgan xalq har vaqt bilimga, ma'rifatga umtilgan endi bizning o'zimizning maktabning negiz boshi deb aytayim, 1930-yildan boshlanib keladi. Meshkara boshlang'ich maktabi bo'lib ishlay boshlaydi ham so'ngra endi 7 yildan maktab bo'lib uyushadi. Birga bir ko'p avullardan bolalar kelib o'qiganlar endi 1973-yilda maktab direktori Nomir Abdulla o'g'li Samigullin tirishlig'i, o'jatligi bilan maktabimizga birinchi negiz solina, ham endi 1975-yilda bolalarni yangi o'quv yilidan qabul eta boshlaydi. Maktabimiz 480 o'ringa hisoblangan. Amma da lakin endi hozirgi kunda bizning bolalar 72, ularga endi 19 bilim o'qituvchi bilim beradi. Ularning 9'i yuqori kvalifikatsiyali, 7'si endi bizning birinchi kvalifikatsiyali o'qituvchilar. O'zimiz endi turli yarışlarga qatnashamiz, turli belgilarda qatnashamiz.
Аллага шөкер, нәтиҗәләребез дә бар. Әкрен генә атлап барабыз. Инде әйтеп киткәнебезчә, мин әле бер генә ел бу мәктәптә директор, ләкин бу мәктәптә инде 2009 елдан тарих укытып, шушында эшли башладым. Тырышабыз, эшлибез, Аллага шөкер, коллективка бик зур рәхмәт, бик тырышалар. Нинди генә сорау белән сорау әйтсәм дә генә алар күтәреп алалар, әйдә эшлик диләр, рәхмәт аларга барсына. Менә бу конференциядә инде мин узган ел Илфат идәрәсе ана кергәч тә мин әйтәм, безнең мәктәптә конференция оештырасы дигәч, Илфат идәрәсе әйдә оештырыгыз дип әйтте дә, инде без коллективка кайтып әйттем һәм менә шушындый конференция оештырдык, Аллага шөкер. Бик кызыга идем үзебезнең мәктәптә конференция булуын. Бүгенге көндә мәктәбебез сугыш һәм хезмәт ветераны беренче директор мөхтәрәм укытучы Номир Абдулла улы Самигуллин исемен йөртә. Инде 2005 елда исем бирелде, 2006 елдан шушы директорыбызның хөрмәтеннән мемориаль такта ачыла. Нәрсәләр әйтеп киттем инде. Барлык катнашучыларга бик зур рәхмәт, килгәнсез, ерак дип тормагансыз, эшләрегез бик күп килде, бик сөендем. Ул конференция үткәргәч эш килмәсә рәхәт булмас иде. Укытучылар сөендереп торды, менә шуның хәле эш килгән дип, мин бик сөенәм. Һәм киләчәктә барыбызга да уңышлар, әйбәт нәтиҗәләр алып, сөенеп кайтырга язсын. Сүзем. Мәшкәрә укуларын үткәрү кичкенәдән күңелемдә тәрбияләнгән ватанпәрвәрлек хисләрен чын мәгънәсендә тормышка ашыру дип саныйм. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк диләр бит. Димәк, без үткәннәргә карап алга атларга тиеш, дигән иде Рәдиф хәзрәт Тимергалиев беренче Мәшкәрә укулары фәнни-гамәли конференциясендәге чыгышында. Нишләп соң әле без үзебезнең Мәшкәрә мәдрәсәләре тарихын, анда белем биргән хәзрәт остазларның тарихын барламыйбыз, дигән иде ул. Шушы изге ният безне әлеге җаваплы эшкә этәрде һәм башкарып чыгу өчен бүген бергә туплады. Рәдиф хәзрәт, Мәшкәрә мәрҗәннәре конференциясе Улуг Мәшкәрә укулары җыенының лаеклы дәвамчысы булсын иде. Рәхим итегез, сүз сезгә. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Раббыбыз Аллаһка хәмд сана мактаулар, пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга ихлас күңел түрләребездән чыккан салават шәрифәләр булсын. Инде хөрмәтле җитәкчеләребез, хөрмәтле укытучылар, хөрмәтле хәзрәтләребез, хөрмәтле укучылар, хөрмәтле шәкертләр, монда килеп катнашучы кунаклар, һәр барчаларыгызга Раббыбыз Аллаһының сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, Аллаһ Тәгаләнең шушы теләге фақат безнең монда җыелуыбызда, шуңа да менә бик зур рәхмәт, зурлап сүз биргәнегез өчен дә. Инде мин бик шат сезнең белән күрешүемә, Аллаһ Тәгалә дә шат булсын. Шушында күрешкән, очрашкан шикеллек, фақат шатлыклы, куанычлы мизгелләрдә генә очрашырга һәм күрешергә безгә насыйп булсын. Амин. Әйтелеп үтте, инде шушы мәшкәрәбез, шушы үзебезнең җирлегебез дип, менә бүгенге конференцияның да темасы нәкъ шушындый, чөнки бүген катнашучылар күбез инде республикабызның, үзебезнең ватаныбызның төрле почмакларыннан инде җыелсак та, бөтенебезне бер максат җыйды монда, шулай бит үзебезнең туган төбәгебезне ярату, үзебезнең ватаныбызны ярату, үзебезнең җирлегебезне ярату һәм шунда хәерле хезмәт кую. Бу инде зур бурыч һәм максат һәрберебезнең каршында. Бу конференция ул инде юкка гына әлеге мәктәптә үтми, моның менә әйтеп үтте инде алып баручы апабыз да безнең шулай бит. Моның тарихы бик тирән, бу инде берничә гасыр тирәнгә барып тоташа. Шушы җирлектә яшәгән. Без әйтәбез инде дин әһелләребез дип, ләкин онытмаска кирәк, алар шул вакытта бик көчле сәүдәгәрләр дә булганнар. Аларның дөнья белемнәре дә бик тирән булган. Алар киң кырлы шәхесләр булганнар. Һәм үзләренең җирлекләрен төрле якка танытканнар. Менә Татарстан күләм генә түгел, Рәсәй күләм һәм дөнья күләм. Чөнки караса хезмәтләрне
шул ук Оренбур мәдрәсәсе белән мәсәлән элемтәләрне, шул ук мәсәлән Шихаб хәзрәт Мәрҗәнинең мәшкәрә турында язган атамаларын аны инде Мөнир хәзрәт тә әйтеп үтәр, Аллаһ бирсә, Габделнасир Курсауи, Риза хәзрәт Фәхретдиннәр, бөтенесе без инде хәзрәт дисәк тә, мөгаллимнәребез, педагоглар, укытучылар Ризаддин Фәхретдинне көчле педагог, көчле шәхес итеп танып белсә дә, менә шунысына игътибар итәсе килә, дин һәм дәүләт әлбәттә бергә барган. Чөнки халык, без бөтенебез бер бөтен. Безнең инде ил башлыгыбыз Владимир Владимирович Путин да нәрсә диде? Без бер дәүләт, без бер халык бөтенебез. Яхшымы? Менә шушы Рәсәйдә яшибез икән. Димәк, аның инде иминлеге, аның саклануы һәм аның алга табатлавы ул безнең бөтенебезнең бурыч. Аллаһ Тәгалә үзе дә безне төрле милләтләр, төрле җирлекләрдә яратса да, ләкин безнең бөтен максатыбыз аралашып яшәү, яшеренеп каядыр яшәү түгел, аралашып бер-беребезгә күркәм мөгамәлә күрсәтеп яшәү. Менә бу безнең төп максатыбыз. Шуңа да Раббыбыз Аллаһ Тәгалә инде безне шушында җыйган, шушында безгә эшләребезне китерергә мөмкинлек биргән. Аллаһының рәхмәте булсын һәрберегезгә, менә монда килүче кунакларга да. Чөнки шакыру бездән, килү сездән, шулай бит. Әгәр дә шакырып кунагың килмәсә, шулай ук инде яман. Шуңа менә мин бик сөенәм, шушы мәктәпнең, шушы залы инде тулып торганга. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, менә шушында алган белемнәр, шушында алган тәҗрибәләр, безнең мәшкәрә тарихы турында булган мәгълүмат, ул инде димәк бөтен республика буенча таралачак. Һәм әлбәттә сезнең дә һәрберегезнең үз җирлегегездә булган мәгълүмат, ул инде шулай ук республика күләм таралачак. Димәк, сезнең кебек янып киеп йөрүче балалар республиканың һәрбер почмагында бар. Шуңа күрә монда килүче укучылар, сезгә инде аеруча да игътибарым. Аллаһның рәхмәте булсын сезгә шушы хезмәтләрегез өчен, шушы тырышлыкларыгыз өчен. Аллаһ бирсә, алга таба безнең җирлекләр турында да 100 елдан соң, 200 елдан соң, ширек гасырдан соң да әле зурлап сөйләрләр, Аллаһ бирсә, шушындый конференциялар үткәреләр. Безнең балалар, оныклар ул вакытта шулай бит. Шуңа да менә шушы җирлектә зур хезмәт куйган үзебезнең данлыклы шәхесләребезгә без инде әлбәттә Коръән укып, дуга кылмыйча да булдыра алмыйбыз. Сез ачуланмасагыз, иншалла, яхшымы? Ризадыр бит. Менә шушы авылның имамы инде Мөнир хәзрәт, сез бик матур Коръән укыйсыз, үзегез дуга кылып, безнең аксакалыбыз, иншалла, сүзне сезгә бирәм. Укучылар, җитәкчеләр, һәрберегезгә уңышлар, хәерле эшләр булсын, Аллаһның рәхмәте булсын. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلهي آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله رب العالمين على نعمة الإيمان الحمد لله رب العالمين على نعمة الإسلام الحمد لله رب العالمين على نعمة القرآن اللهم ربنا أي ربم الله أي ربم الله شوقان Qur'anlarыбызны кылган дугаларыбызны үзеңнең ки рәхмәтләрең илә кабуллардан кылсаң иде. Укыганда, өйрәнгәндә хата кимчелекләребезне кичерсәң, гафу эйләсәң иде. Аллаһумма Раббана укыган Qur'аннарыбызның әҗр савабын
Адам галейһиссаламнан алып килеп киткән мөминәләрнең рухларына ирештер, рухларын шат кылсаң иде. Укан Коръәннәребезнең әҗр савабын Рәсүлебез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу галейһи ва саллям рухына, сахаба кирамнар, табигиннар, ислам динен түкми, шәшми шушы көнгә җиткергән гөләмәләребез, тазларыбыз, әтияниләребез, әби-байларыбыз, кайнаталарыбыз, авылларыбызның, шәһәрләребезнең зиратында ятучы, килеп киткән барлык җәми арвахларның рухларына ирештер, рухларын шат кыл. Каберләрен нурлы кыл, каберләрен киң кыл, ята торган җирләрен җәннәт бакчаларыннан бер бакча ит. Ай Раббым Аллаһ, кылган гамәлләребезнең уң тарафларыбыздан алып, мәхшәр мәйданында пәйгамбәребезнең шәфәгатен насыйп ит. Пәйгамбәребезнең кулларыннан Кәүсәр чишмәләреннән сулар эчәргә насыйп ит. Саранлыктан, куркаклыктан, тәкәбберлектән, риялардан, борчу хәсрәтләрдән, шайтан вәсвәсәсеннән, әдәми шайтаннарның зарарыннан бер үзеңә сыенабыз. Ай Раббым Аллаһ, ахыргы сулышларыбызда, калпләребездә Аллаһ, дилләребездә ла илаха иллаллаһ, Мөхәммәдур Расулуллаһ кәлимәсе белән үз каршыңа кайтып, вәгъдә кылган җәннәтләреңдә очрашуларыбызны барчаларыбызга насыйп ит. Ай Раббым Аллаһ, һәр барчаларыбызда калпләребезне нурлы пак кылсаң иде. Һәр барчаларыбызга да ахыргы сулышларыбызда ла илаха иллаллаһ Мөхәммәдур Расулуллаһ кәлимәсе белән үзеңнең рәхмәтеңә ирешергә насыйп итсәң иде. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина газабан нар бирахматика архамар рахимин ила қиямин. Мәшкәрә укулары Республика күләм фәнни гамәли конференциясе үзенең 5-нче җыенын уңышлыгына үткәреп җибәрде. Сүзне әлеге чараларның алыштыргысыз оештыручысы Мәшкәрә авылы мәчетенең имам хатиба Мөнир хәзрәт Юсуповка бирәбез. Ул туган авылының тарихын барлауда, борынгы кабер ташларын торгызуда бихисап эш башкарган кеше. Рәхим итегез. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Barchalarımız yoktan bar kılıp, barchalarımızı terbiyelep, nimetlendirip duruşu, yer köklerin hocası bulgan, iki dünyanın hocası bulgan Allah subhanahu ta'ala'ga barcha maqtavlarımız, hamdlarımız, peygamberlerin en sonlusu, en nurlusuna көңелебез турыннан сыккан салават шәрифләре булсайды. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. Аллаһ тағала сәламе, рәхмәте, бәрәкәтләре һәр барчаларыгызга, һәр барчаларның насыйп булсайды. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләребез, җыенда катнашучы кунаклар, Мәскәү укуларын уздыру, татар рухи мирасын өйрәнүгә һәм саклауга бер өлеш кертә. Аның тирәсендә төрле өлкәләрдән дин әһелләрен, галимнәрен, җәмәгать эшлекләрен, тарихчыларын җыя. Быел Татарстан Республикасында милли мәдәниятләр һәм традицияләр еллык сарында үтүче 6-нчы республика күләм Мәскәү укулары республика төбәкләрендә яшәп белем алучы мәктәп укучылары һәм мөгаллимәләр арасында үтә. Шушы конференцияны үткәрүдә ярдәм иткән бөтен дөнья татар конгресс җитәкчеләренә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Һәр елны аларның ярдәмнәрен тоябыз. Шулай ук бүгенге конференциядә катнашучы һәм инде бүген катнаша алмады Иләс хәзрәтебезгә бик зур рәхмәт итәбез килә. Аллаһ Тәгалә бүген көндә менә шулай бергә җыелышырга шу мизгелне бар кылды. Ниндидер эшләрне йөкләп, шушы эшләрне башкарган мөмкинлек биреп безгә шушы күркәм дин әһелләре белән очрашырга насыйп итте. Чыгышында бай тарихлы Мәскәү авылында сакланып калган тарихи истәлекләр белән таныштырырга рөхсәт итегез. Элек-электән авылыбызны Ишмән иле йөрткәннәр, Ишмән сәүдәгәр һәм медицина үтәмешләр бездә туган. 1610 елда дөньяга килгән Ишмән нәселенең иң танылган вәкиле Габдулла Абдусалам улы Тәмешев 18-нче гасыр ахырында текстиль мануфактурасына нигез салган Мәскәү авылында аларның бер кизем мамык, ике Китайка тукымасы өчен җиберләү биналары, су тегермәне булган һәм беренче гильдия малмыш сәүдәгенә әйләнгән. Ул вакытта инде Мәскәү авылы малмыш язына керә иде. Мәскәү авылы мәдрәсәсе тирә-якта дан тоткан мәдрәсәләрнең берсе булган. Анда шактый күренекле галимнәр гыйлем алганнар. 1900 еллар чигендә имамнарыбыз метрикаларын язганда үзләренең дине белемнәре, кайсы мәдрәсәдә укулары, мәсҗеднең салыну еллары, мәхәллә халкының саны турында мәгълүмат бирелгән битне тутырга тиеш булганнар. Мәдрәсә ачылу кин дигәндә 18-нче гасырның урталарына карый. Ул заманда аның мөдәррисе Габдулхамид бин Ан-Тунтари булган. Аның шәкерте Габдулла Тәмешев Мәскәү мәдрәсәсен матди яктан тәэмин итеп аны яшәткән. Аның хатыны бик гыйлем иясе Габдулнасир Курсавиның апасы Мәрхәбә Ибраһим кызы булган. Иң элек шуны билгеләп үтәргә кирәктер. Татарларда мәдрәсәләр тоту традициясе гасырлар аша килгән. Һәр татар авылында мәдрәсә булган. Һәр татар баласы шунда белем алган. Шул сәбәпле әлеге гасырларда башта кайбер халыкларда грамматик мәсьәләсе кискен булган чакта дагы
Татар авылларында яшәүче кешеләрнең күпчелеге укый яза белгән. Алай гына түгел, татар әдәбияты тарихы белән танышкан, хәтта түгел фәннәрне дә уңышлы үзләштергән. Әйтик, 18-19 гасырлардагы мәдрәсәләр төрле дәрәҗәләргә бүленеп, кайберләре башлангыч дине белем бирү белән шикләнсә, икенчеләре дөньяви белем алу үзәкләре вазифасын да башкарган. Шушы белем бирү йортларында дини укулар белән беррәттән дөньяви фәннәр дә укытылган. Әйтик, Мәскәрә мәдрәсәсе мисалга китерсәк, биредә укыту программасында физика, астрономия, логика, матур язу күп фәннәр булган, хәтта җыр рәсем буенча да күнекмәләр бирелгән. Мәскәрә мәдрәсәсендә язылган шактый кул язмалар сакланып калган, күбесе 18-19 гасырларга карый. Мәдрәсәдә нәрсәгә өйрәткәннәр, нинди фәннәр укытканнар барысы турында сөйли бу язмалар. Мәдрәсә шәкертләре арасында гарәп теле, Коръән, Шәрхул Гакыйд, Шәрх фикә китаплары укылган, күчерелгән. Әл-Ялгыши, Әл-Систави, Әл-Казаклари, Әл-Оренбурги сүзләре монда кайсы авыллардан кайдан килеп белем алар турында хәбәр бирә. Шу кул язмалар хәтта архивлар да бирә алмаган мәгълүматны бирәләр. Мәдрәсәдә белем бирү системасы бик көчле булган. Шәкертләр гарәп, фарсы телләрен өйрәнгән. Кул язмаларын күбесе гарәп телендә, алар арасында дини риваятлар, шигырь әсәрләр, Габдулнасир Курсави, Шиһабетдин Мәрҗани хезмәтләреннән күчермәләр, гарәп теленнән имтихан сораулары да бар. Архив мәгълүматларына караганда, Мәскәү авылында 1791 елда таш мәчет салынган, аның мәдрәсә эшчәнлеге хакында мәгълүмат әле аңа кадәр 1765 елга карый. Бу вакытта авылда аерым бер низамга тәртипкә салынган белем бирү барышы инде оештырылган булган. Тарихи чыгынаклардан күренгәнчә 255 еллык мәдрәсәдә үткәрелгән дәреслекләр, күргәзмә сыйфатлар гамәлгә кертелгән. Шәкертләр дистәләгән дәреслек кулланмаларынан уңышлы файдаланганнар. Бу китаплар мәдрәсә китапханасына теркәлгән. Мәдрәсә диварларына зур хәрефләр белән тәртип кагыйдәләре язылып, беркетелгән булган. Тәртип бозучылар исә җәзага тартылган, әйтик, баскычтан йөгереп төшкән шәкерт 2 тиен штраф түләргә тиеш булган. Кыш көне эш киемен киеп тормыйча гына урамга чыккан өчен укучы шәкертләр 3 тиен күләмендә штраф түлгән. Әлбәттә, мондый җәзалар мәдрәсә шәкертләренең иминлек һәм сәламәтлеген кайгыртып билгеләнгән булган дип уйларга кирәк. Шәкертләрнең дәрес хәзерләү укудагы өлгешлеге гел игътибар үзәгендә булган. Гомумән шуны ассызыклап әйтергә кирәк. Шурыбызда халкыбыз дине белем алуга зур игътибар биргән, чөнки шәригать кануннарын белмәү хурлык булып саналган. Шуңа күрә мәдрәсәләрдә укырга килүчеләр бик күп булган. Мәскәрә мәдрәсәсенең алтын гасыры мөдәррис Мөхәммәд Рәхим бине Юсуф исеме белән бәйле. Ул башта 3 ел дәвамында Мәскәрә мәдрәсәсен җитәкләгәннәр, 10 ел Дагыстанда укый. Кире Мәскәрәгә әйләнеп кайткач, Мөхәммәд Рәхим бине Юсуфны Вятка губернасы Мамуш уездын ахун итеп сайлар. Ул мәдрәсәдә фикъ, сулы фикъ, хадис, каләм һәм мантык гыйлемнәрен дәрес бирә. Нәкъ аның шырында Мәскәрә мәдрәсәсе бөтен Идел, Урал төбәгендә танылган мәшһүр шәкертләрнең Габдулнасир Курсави, Кышкар авылы Имам Мөхәммәд Рәси Якуб бине Яхия Фатих Амирханның бабасының атасы, Казандагы Иске Таш мәчетенең имамы Амирхан бине Габделманнан, Шиһабетдин Мәрҗаниның бабасы Субхан бине Габделкәрим Әл-Мәрҗани, Түнтәр имамы һәм Түнтәр мәдрәсә мөдәррисе Гали бине Сайфулла һәм үзенең Мәскәрә мәдрәсәсендәге дәвамчысы Габдулла бине Яхи Әл-Сиртуш атырга мөмкин. Соңгы итеп исемен атаган мөдәррис Габдулла бине Яхия Әл-Сиртуши Габдулнасир Курсави белән бергә Бохарада укыган. Шиһабетдин Мәрҗани аны югары бәйләгән. Каюм Насирның әтисе Мулла Габдулнасир Хусайин. Мәскәрә якынында Мәмәшир авылында туган Җамалетдин Бикташи, шулай ук Мәскәрә мәдрәсәсендә гыйлем алган шәхесләр. 1830-1880 еллар арасында Казанның Апанай, Галиев, Пишан базары, Борной, Ал-Мәчет мәхәлләләр башында менә Мәскәрә мәдрәсә шәкертләре торган. Һәрбер төбәктә, һәрбер авылда борынгы заманнарда динебезне күтәрүдә, динебезне таратуда зур өлеш керткән, саулыгын, байлыгын динебезне күтәрү өчен шәлләмәгән. Үз акчаларына мәчет, мәдрәсәләр салдырып, халыкка дине белем биреп, Аллаһ кушканча яшәп, авыл халкына хезмәт иткән укымышлы галим кешеләр яшәгән. Андый кешеләр безнең Мәскәрәдә булган һәм вафатларыннан соң үзебезнең шәҗәрәтебезгә җирләнгәннәр. Районыбызның авылларында иң әвәлге, иң күп тупланган урын ташларыбыз әйтәс килә. Мәскәрә авылында ул 33 кабер ташыбыз бар. Авылыбыз гомумән татар тарихында мәгърифәт үзәге буларак абруйлы бер урын алып тора. Зираттагы ташлар да электе мәдәнилек, мәгърифәтлек ишендә узган тормышның көзгесе кебек. Ул ташларда Мәскәү авылын нигезләгән Ишман катлының дәвамчылары, үтәмешләр, нәселләр, аларның хатыннары, балалары, тарих һәм дин галиме Шиһабетдин Мәрҗани хезмәтләрендә телгә алынган мөдәррисләр, мәшһүр затлар Габдулла Яхи Әл-Сиртуши, Мөхлисулла Мәхсүтулла Каргали бәйле киң мәгълүмат теркәлгән. Инде кайбер ташларында күбесендә Коръәннән, хадисләрдән яшәү һәм үлем турында изге гыйбарәләр яисә шундый шигъри юллар да уелган. Үлем касадыр, һәркем ул касадан ишәр, кабер ишектер, һәркем ул ишектән керер. Шушы таш язмалар безнең татар мөселман халкыбызның шул тарихның чагылышы ул. Таш язма истәкләрен кичектермичә барлап, өйрәнү мөмкинлек булганда укучыдан саклау, изге бурычларның берсе. Чөнки бу кабер ташларында бабаларыбызның гази исемнәре уелган. Һәркемнең күңелендә иман беренче нәүбәттә ата-бабаларның изге рухларында ихтирамнан башлана.
Районыбыз зиратындагы бик борынгы истәлектәр ташлар, борынгы язмалар белгечләре, тарихчы галимнәребез, якташыбыз Ирек Хадиев, Раиф Мәрдәнов, Күпмара туган як өйрәнү музей директоры Ләбүдә Дәүләт шәһәр тарафыннан өйрәнелеп, Таш язма истәлекләре дигән китап бастырылды. Бу хезмәтләр өчен бик зур рәхмәтебезне әйтәбез килә. Чыгышны тамамлап, безне хөрмәт итеп, ерак аралардан якын итеп килгән кунакларыбызга зур рәхмәт, шу күркәм чараларны әзерләүдә зур көч куйган Мәскәү урта мәктәбе, Мәскәү урта гомуми белем бирү мәктәбенең коллективына һәм балаларның иганәчеләргә Аллаһ Тәгаләнең чиксез рәхмәтләре җитсен иде. Бар эшләре зуң булып, кайгы хәсрәт күрмичә яшәгез мөхтәрәм кунакларыбыз. Фәнни гамәли конференция һәм Мәскәү укулары сезнең катнашыгызда дәвамлы булса дип әйтәс килә, тагы бер генә әйтәс килә. Инде хөрмәтле кунакларыбыз, менә күп кенә галимнәребезнең, олуг галимнәребезнең бөтен халаҗифетләре безнең шу Мәскәү авылына чыккан Салихҗан, Галифҗан Барудиларның халаҗифетләре, менә инде алар шушы Шигабетдин Мәрҗәнинең халаҗифете, шу Мәскәү төбәгә билгән шушы изге аналар дип әйтәс килә. Менә олуг галимнәребезнең хатыннары дип әйтик, инде шу авылыбызның бик горурлыклары. Шуннан да менә монда инде әби бабайларның инде олуг тәрбияләре, без дә моның белән горурланабыз. Тагы бер сүз әйтәс килә. Салихҗанның инде Галимҗан белән Салихҗан Барудины инде Волга өлкәсенә сөргөнгә җибәргәндә дәген Салихҗанның кызы Әминә Туташыбыз дип әйтик, 14 яшьлек кызыбыз менә декабристлар хатыннары күк әтимә авыр була дип әти сортына Волга өлкәсенә китте. Менә бик зур рәхмәт. Allah рәхмәте булсын. Бик зур рәхмәт. Яшь буынга милли тәрбия бирү, гасырлардан гасырларга күчеп килгән бәһәсе булмаган милли байлыгыбызны саклау, халыкка җиткерү өлкәсендә китапханәләр тиңе булмаган эш башкаралар. Әлеге хезмәтне олы җаваплылык тоеп башкаруда Татарстан милли китапханәсенең роле зур. Зур горурлык белән тагын бер кунагыбызга сүз бирәсе килә. Мәктәбебезнең чыгарылыш укучысы, бүгенге көндә милли китапханәнең директор урынбасары вазифасын башкаручы Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Ирек Габделхай улы Хадиевка вакыт табып безнең белән очрашуга килүегез өчен бик зур рәхмәт. Рәхим итегез, сез сезгә. Рәхмәт, хәерле көн, хөрмәтле җәмәгать. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Менә безне каршы алганда һәммә безнең диярлек күңелен җилкеткән бер күренеш күрсәттеләр. Сабантуйга бүләк җыю күренеше. Күкшел авылында аны бик үзенчәлекле итеп уздыралар. Аның исеме дә менә Сүрән сугу дип аталаймы? Сүрән янәшә генә авылларда да әле ул яулык җыю, сөлге җыю дип атала. Аларда бераз гына үзенчәлекле, аякларына итекләр кигәннәр иде игътибар иткән булсагыз. Әмма ничек кенә булса да егетләрнең, кызларның менә шушындый күренеш күрсәтүе безнең һәммәбезнең дә менә шушы халкыбызның иң зур рухи байлыкларының берсе булган Сабантуйлык көннәренә алып кайттаймы, күңелләрне җилкетте, өлкәнрәк кешеләрне яшьлекләренә кайтарды дигән кебек. Менә егетләр бик матур җырлады. Бер-беребезне сагынышырбыз, чит җирләргә таралсак дип әйме. Белмим, мине сагынучылар юктыр дип әйтә алмыйм, бардыр инде ул. Но үзем бик сагынып кайтам инде мин туган якларга. Мин шушы Мәшкәр авылының күршесендә генә булган Мәмәшир авылыннан бу залга ел сайын бер җыелуны үзем өчен ниндидер бер ритуал кебек кабул итә башладым. Кереп утырам, президиум бу башта буламы, президиум теге башта буламы, җайлыгына урын алам да, тәрәзәдән авылыма карап утырам мин. Әнә Мәмәшир авылы күренеп тора, менә шушыннан 2-3 кенә чакрым ул. 9-нчы һәм 10-нчы сыйныфларны шул авылдан көн сайын Мәшкәрәгә йөреп тәмамладык. Безгә бик зур гыйлем дә бирделәр, мондагы мөгаллимнәр, һәм бик зур күңел байлыгы да бирделәр. Чөнки үз авылыңда гына яшәп, үз авылыңда гына укып бер Казанда кайнап яшәү бер нәрсә, ә без монда тирә күршедән булган менә Күкшел, Мәшкәрә, Туйымбаш, Чуллы авылыннан җыелган егет-кызлар бергә җыелышып, бер-беребезне байытып дип әйтәсем килә инде, күңелләребезне менә әле бүгенге көндә дә классташлар белән аралашып, хәлләребезне белешеп яшибез. Ул безнең көндәлек тормышыбызны менә шулай күңелле итә, ямьле итә. Яшьлек хатирәләре белән яшәү ул инде күп кешеләргә, күбебезгә хас әйберләр.
Шуңа күрә тагын бер мәртәбә сөенеп, шатланып, куанып кайтуымны белдерәсем килә һәм чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Инде Мәшкәрәнең нинди тарихи авыл һәм бу төбәкләр нинди тарих төбәкләр икәнлеге турында сүз күп булды. Соңгы 10 елда дип әйтим микән, бәлки бераз кимрәктер, Күкмара районының бик күп авыллары тарихларына багышланган китаплар басылып чыкты. Әмма ул китапларның иң беренчесе барыбер безнең Мәмәшир авыл тарихына багышланган китап булгандыр. Ул бик аз гына тираж белән, гасырдан гасырга, буыннан буынга дигән исем белән Нурулла абый Шәрифуллинның авторлыгында безнең милли китапханә нәшриятында дөнья күргән иде. Ул китапны инде хәзер табуы да бик кыен. Беренче карлыгач булгандыр, әмма аннан соң инде шактый ук саллы, бик төсле матур рәсемнәр белән яхшы кәгазьдә басылган, калын тышлыклы, каты тышлыклы китаплар бик күп дөнья күрде. Бу бик сөендерә торган, куандыра торган күренеш. Бигрәк тә менә мәктәптә укучы балалар үзләренең авылларының, төбәкләренең һәм үзләрен шушы авылда яшәгән шәхесләрнең үткәннәре белән, тарих белән кызыксына торган булсалар, шушы китапларга мөрәҗәгать итеп, тарихтан күп мәгълүматлар алалар. Һәм бу инде әлбәттә иң беренче чиратта милләтпәрвәрлекне, ватанпәрвәрлекне үзебезнең гаиләләребезгә, нәселләребезгә, авылларыбызга һәм районыбызга, төбәгебезгә булган мәхәббәт хисләрен яратуны тәрбияли торган китаплар. Менә Мәшкәрәнең дә, тагын үземнең авылны кыстыра Мәмәширнең дә әле менә шушындый калын булып, зур булып дөнья күргән тарих китаплары юк. Күрәсең, тагы да күбрәк, кызыклырак мәгълүматларның туплануын көтә торганбыздыр. Һәм моңа кадәр чыккан китапларны борынгы тарих өлеше бик үк зур булмаганын искәртеп үтә алам. Мөгаен менә бу авыллар шушы борынгы тарихның да күбрәк булып туплануын һәм материалның тагы да кызыклырак булып җыелуын көтә торганнардыр. Менә бүгенге җыеннарның да бигрәк тә мәктәп укучыларының менә шушы эшкә җәлеп ителүе киләчәктә шушы төбәк тарихларына багышланган китапларның менә шундый бай мәгълүматлы булып дөнья күрүенә тәэсир итәр дип уйлыйм мин. Чөнки алар изләнәләр, алар укыйлар, алар интернетта йөзәләр, алар архив материалларына да мөрәҗәгать итә. Алар безнең кебек азмы күпме тарих белән кызыксынучы кешеләрне дә мәшәкатьләп борчып торалар. Без аңа шат кына әлбәттә. Шуңа күрә әйткәнемчә, киләчәктә дөнья күрәчәк менә шушы Мәшкәрә авылы тарихы китабы ул үзенең күп мәгълүматлылыгы белән һәм зур масштаблы, киң географик масштабны кулачлавы белән дә аерылып торыр. Чөнки ачык һавадагы музей дип тә атыйбыз без Мәшкәрә авылын. Монда әле безнең борынгы тарихыбызны чагылдырган архитектура истәлекләре дә һәм инде менә Мөнир хәзрәт әйтеп үткәнчә эпиграфика истәлекләре шактый күп саклана. Алар бик тырышып аларны саклыйлар. Менә күреп тордыгыз, Мөнир хәзрәт үзе үз куллары белән һәрбер кабер ташын махсус эремәләр белән эшкәртеп, аларның тагы да узак елларга сакланышын тәэмин итеп йөри. Аннары менә мәчеттә бара торган реставрация эшләре ул район хакимиятенең зур тырышлыгы белән алып барыла. Бүгенге көндә шулай ук алга таба безнең менә бу тарихи истәлекләребезнең узак елларга саклануын тәэмин итәр дип уйлыйм. Бер Мәшкәрә авылы турында гына сүз алып барсак та, без монда килгән кунаклар әйме рәхмәт әйтеп тә һәм теге шушы төбәкне, шушы авылны данлап та, дәрәҗәсен күтәреп тә, танытырга теләп тә, шул турыда күбрәк сүз алып барабыз. Әмма монда бит безнең бөтен районнан җыелган мәктәп укучылары бар. Шулай бит инде. Аларның һәммәсенә үзләренең туган авыллары газиз, якын, бик менә өлкәнрәк кешеләр дип әйтим инде. Безгә әле бәлки күпмедер дәрәҗәдә сезнең бүгенге чыгышларыгызны бәяләргә дә туры килер, хуплау сүзләре, мактау сүзләре дә әйтергә туры килер. Бик күңел шуны теләп тора, әйтәсебез килеп тора, мактау сүзләрендә сезгә шын күңелдән хуплыйбыз бу эшегезне. Һәрберегез үзегезнең иң беренче гаиләгез тарихын, нәселегез тарихын өйрәнүдән башлап, авылыгызның, мәктәпләрегезнең, аннары узак еллар буе авылыгызда яшәп килгән колхозларның тарихын җентекләп өйрәнсәгез, ул бер дә начар күренеш булмас һәм алга таба сезнең менә шушы
күркәм матур изге эшегездә мин бары тик уңышлар гына телим. Алга таба менә бу фәнни җыеннар зур уңыш белән узар һәм киләчәктә тагын шушындый матур очрашулар насыйп булыр дип уйлыйм. Шактый узак еллардан бирле өстемдә әманәт булган бер әйбер йөргән икән. Каядыр алып куйганмын да, онытканмын дисәм дә ярый, әле күптән түгел генә казып чыгардым. Менә шундый бер китап ул. Авторы Нурания Көбәш дигән, Мутантлар дип аталган китап. Аз гына тираж белән дөнья күргән, әмма бик кызыклы китап. Иң кызыгы авторның бүләк язмасы белән бу. Мәшкәрә мәктәбе музеена барыгызга да исәнлек, саулык, иминлек теләп, автордан шушы мәктәптә 1965-1969 елларда укыткан Төхбәтуллина Мифтахова Нурания Гариф кызыннан. Шактый узак еллар миндә йөргән, гафу үтенәм әлбәттә. Мин моны әллә кайчан инде Мәшкәрә музеена тапшырырга тиеш булганмындыр. Әмма Илнас Максумович музейыгызда лайыклы урын алсын иде бу китап һәм кызыксынучылар укып танышсагыз, бик матур, бик күңелле әдәби китап укытучылар тормышына багышланган. Менә үстемнән йөк төште. Рәхмәт бик зур. Бүгенге конференциянең, Мәшкәрә укуларының эшендә зур уңышлар телим һәммәгезгә. Кунак булып килгән кешеләргә дә бик зур рәхмәт. Исән сау йөрегез юлларыгызда һәм бүгенге укучыларга теләшкычлары каушамыйча үзләренең белемнәрен, сөйләүләрен, җиткерүләрен һәм алга таба да шушы эшләрен дәвам итүдә уңышлар телим. Ә инде бу бәяләүче экспертлар булабызмы, жюри булабызмы, дөрес итеп, гадел итеп бәяләүне теләп калам. Зур рәхмәт игътибарыгызга. Ирек абый, бик зур рәхмәт. Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәтенең президиумы әгъзасы, ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан мәдрәсәсе Балташ бүлеге мөдире, Мөнир хәзрәт дөрес әйтәмме? Рашид хәзрәт, Рамил хәзрәт, гафу итегез, сезне сезгә бирәбез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле укытучылар, хөрмәтле балалар. Инде мин бүген шушы мөдиребез, шәхсән үземнең яраткан остазыбыз, шушы ислам динен кабул итүгә 1000 ел эчендә Казан югары мөселман мәдрәсәсе Иләс хәзрәт Җиһан исеменнән сезгә олы сәлам җиткерәм. Иләс хәзрәт гафу итенде. Инде шушы безнең һаманда Иләсгә төзелеш белән, инде безнең шушы мәдрәсәбез яңа проекты төзү белән мәсьәләсе буенча зур җыелыш булырга тиеш бүген. Шуның сәбәпле Иләсгә катнаша алмады. Һәм да инде миңа шушы Балташ бүлеге мөдире буларак биредә катнашырга кушты һәм сәлам җиткерә кушты. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Инде хөрмәтле шушы конференция оештыручылар, инде Мөнир хәзрәт шушы Мәшкәрә укулары турында әйткәч, мин хәзер яңа нинди форматта барам икән дип менә әле бүген күргәч, аеруча рәхмәт Илфат Ильясович. Менә бу эстафетаны алып, менә монда Кумара Мәшкәрә авылында гына түгел, Кумара районында гына түгел, районнар арасында мәктәп балаларын җыеп, менә шундый Мәшкәрә мәрҗәннәре дигән конференция оештырып җибәрү, һәм бу чыннан мин күрәм, буның киләчәге бар. Чыннан да мәдрәсә, мәчет ул бина белән генә түгел, аның укучылары белән, аңа йөрүчеләре белән ул бай. Һәм чыннан да менә шушы Мәшкәрә мәчете турында, тарихы турында безгә инде хасатан мөдиребез Иләс хәзрәт, Мөнир хәзрәтне һаманда теге утын үстәп Мөнир хәзрәткә әйт, Мөнир хәзрәт монда бу конференция, бу башка конференция оештырып әйт инде. Башкарылган хезмәт инде безнең мәдрәсәбез 1000 еллык мәдрәсә, кыскача әйткәндә, ул инде безнең 90 елдан соң ачылган иң беренче мәдрәсә, һәм аның инде 30 елдан артык аның хәзер тарихы бар, 90 елдан соң. Һәм бүгенге көндә Аллаһка шөкер, җумһуриятебез тарафыннан, ил тарафыннан милли компонентка, безнең татар гырыфына зур игътибар бирелә башлады, Аллаһка шөкер. Әмма шуны әйтәсе килә, менә безнең егетләребез, шәкертләребез күрәсе әйтендә, бу инде монда килгән бәйрәм формасы түгел, алар көндәлек шушындай татар милли
формасында белем алалар. Һәм мин үзем шушы мәдрәсәнең шәкерте буларак 99 елдан да укырга кирдем. Һәм 99 елда шушы форма мугаллимнәрдә һәм шәкертләрдә бар иде. Ягъни бу сыйфат мәдрәсәнең 30 ел электән үк милләтебез өчен янып йөргән Исхак хәзрәт Лутфуллин, Ильяс хәзрәт Җиһаншин, әйме һәм Ильяска туплаган шушы мугаллимнәр шушы 30 ел дәвамында шушы бер тәртипне алып бара. Шуңа күрә бу әле хәзерге чыккан милли төсмергә ил тарафыннан игътибар итү сәбәпле чыккан формулар түгел, бу инде безнең аеруча күптәннән булган төп асылы. Һәм иң төп икенче асылы ул да булса безнең мәдрәсәбез һәр вакытта да татар теленә дәрес бирелә. Безнең кичке бүлектә дә читтән торып укучы шәкертләр дә алар инде ике тел өйрәнә. Беренчесе гарәп теле, икенчесе татар теле өйрәнә. Әйме? Ягъни дәресләр, менә мин үзем хасатан гакыйда дәресен, анда фикъ дәресе буламы, кайсы дәрес булмасын, барысы да татар телендә бирелә. Аңламаса, өстәмә русча тәрҗемә бирәбез. Һәм нәтиҗәдә безнең инде шул менә Балташ бүлегендә дә безнең менә күрше менә Малмыждан килеп белем алучылар бар әйбит инде. Алар 4нче курсын бетергән вакытта инде татар телен әле авырдан белгән кешеләр инде татар телендә ныгытып өйрәнеп чыгалар. Шуңа күрә инде менә монда безнең укучылар да утырышлар бит инде менә безнең шәкертләребез 9-ны бетергән егетләр мәдрәсәгә кергәннәр. Инде сезне шулай шушы безнең мәдрәсәбезгә көтеп калабыз. Чөнки мәдрәсәбез ул инде безнең Кузнеца кадров дип урысча әйтәбез, әйме? Ильяс хәзрәткә Рәсәйнең төрле төбәгеннән шалтыраталар. Хәзрәт безгә имам җибәр дип. Имамны татар авылыннан, татарча сөйләшкән егетләрдән тәрбияләү әлбәттә ул күп отышлы. Шуңа күрә шу мәдрәсәбезгә инде без алабызса егетләребездән чыгыш ясар алабызса татар теленнән, шигърият ягыннан да бүтән яктан инде безнең шәкертләребез һөнәр ягыннан да инде шушы белемнәрен алалар. Аллаһка шөкер. Һәм дә инде төгәләп үзем фикермен төгәләп китерәсем килә. Инде мин Балташ бүлеге җитәкчесе булар һәм дә Балташ Җәлил хәзрәтнең ярдәмчесе буларак инде менә Илфат Ильясович, менә безнең инде монда Балташ районыннан Шишәңгәр мәктәбе әйтәме? Катнаша. Инде менә Риан Камилович белән тагын бер фикерләшебез дә киләсе очрашуда Алла берсә без инде күрше якын булган Шишәңгәр мәктәбе һәм дә шул вакытта инде безнең Түнтәр мәктәбеннән менә безнең Түнтәрләр үзләренең менә мәшкәрен өйрәнгән кебек әйбит инде үзләренең тарихын да өйрәнеп менә Шишәңгәрләр дә анда менә безнең музейбызда Шәмсетдин хәзрәтнең Milli Мәгърифәт музейында Балташта әйбит инде, аның турында тарихы бар, безнең әйбит инде, бөек шәхес булган имамнар, менә да менә шушы конференция нәтиҗәсендә үзебезнең авылларыбызда булган шундый мәгърифәтче шәхесләребезне өйрәнсәк, бу чыннан да бик отышлы һәм бик дөрес, яхшы бу проект булган. Аллаһ Тәгалә шушы эшчәнлекне тагын да җәелдереп, матурышка насыйп булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Аллаһ разы булсын. Салам. Бик зур рәхмәт чыгышыгызга. Без аларга аерым сүз бирәбез икенче өлештә дигән идек. Хәзер үкме? Әйдәгез алайса, рәхим итегез. Әйе. Котлау тәбриктәү өлешендә аларның чыгышларын куйган идек без. Габдулла Тукай, дусларга бер сүз. Менә дуслар, мин сезләргә бер сүз сөйлим. Йосуф Якуб китабының көен көйлим. Ошбу милләт йыртыгының җыен җыйлим. Җибем кара, инем каләм булсын инде. Эй кардәшләр, кул тотышып алга барыйк. Башка милләтләрнең хәлен карап карыйк. Мәдәният мәйданында урын алыйк. Йыгыла тора, алга таба атлык инде. Гыйлем булмас хайваннарга без охшамыйк. Тырыш мактан, тормаш мактан һич бушамыйк. Диңгез якасында турып, без сусамыйк. Хөрриятнең диңгезләре ташый инде. Чиновниклар безнең канны бик күп инде. Имәлмәсләр җитәр инде. Мәзлумнәргә якты нурлы көннәр килде. Азатлыкның кыяшы тугды инде. Һәр милләтләр максудларын хасил итә. Депутатлар ясап Петербургка китә. Инде нәүбәт без бишараларга җитә. Җыелып депутатлар сайлык инде.
Бездә күзе ашык кешеләр дә бардыр. Бу заманда гафилләргә дөнья тардыр. Бу хөррият манифесты государьдыр. Кадерен белеп кирәкләрне сорыйк инде. Бу эшләрдә зәхмәтләмик муллаларны. Дин эшендә башчы иттек без аларны. Яхшы булыр тапшырсак без дөньяларны, образауны егетләргә тамам инде. Барып кирик хөрриятның кычагына, тәрәккыйның күкләренә, ышмагына. Бу егетләр безне дөнья ышмагына кулдан тутып җиткәлиләр, белен инде. Subhanallah, bitmese yarar idi дип тыңлысы килеп торды. Бик зур рәхмәт. Бу менә иң тәмле җирендә үзелгән төш кебек булып торсын. Хәзергә шулай бит. Дәвам итәрбез Аллаһ ризалыгы белән. Менә Хайман кайсы төштә калганны да белмим инде. Сезне тагын бер мәртәбәле кунагыбызга бирәсебез килә. Татарстан Республикасы Мөселманнар Шурасы рәисе Ойрат хәзрәт Әюпов урынына сез килдегез бит абыйма. Сезне таныштырып китим әле. Гобәев Элмурза Хаҗи. Рәхим итегез. Bismillahirrahmanirrahim. Hürmetli din kardeşlerimiz, sizge Allah Teala'nın en uluk selamı bilen selamlayın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ayrat Hazret Ayupov bu yıl 4 tapkır operasyon geçirdi. Şuna göre rehabilitasyon öte devalana. Şuna göre kile almadı. Anın da selamını kabul edip alırız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kukmarazi'yi min 60 yıllar ahırından beri anın kişilerine hürmet bilen yaşayayım. Çünkü sizin yaklaşıkız Ahmetov isimli ana halörcük Müslüman yanındaydı. Biz anın bilen sabaktaş bulduk. Tetiş Avuk Hocalığı Teknikumunda birge yaşadık. Şuna göre Kukmara halkının büyük mülayim, mene şulay ilgilikli, itaatli bulun, min küpten inanıp yaşayayım. Şuna göre şakırığız için büyük rahmet. Aksakallar Surası indi bu yılgısı sınғы yılda mekteplerde, mektepkeşe учрежденияларда halal rızık bulduru turun üstünde işledi. Şulay yok Tatar tilin bulduru yuvarı okuyurlarında, Tatar tilin bulduru turunda Tatar bölükleri. Gerçi ben özümde 90'lı yıllar başında Medicina Üniversitesi'nde kafedra açıp Tatar tilini okuduğunu uyuşturgan edek. Şuna göre Aksakallar Şurası mene şu iki yönelişte hazır işleyindi. Ayrat Hazretini küpler bileyindi. Bir abrıylı kişi Respublikada. Anı hatta Respublikası kişileri de küpten tanıp bileler. Mene bugünkü 50 minimaldan şığız yaşavusu şekirtinin simbolikski buldu mene şığısı da. Demek Aksakallar kileşek buğunga üzlerinin istafetasını tafsırıga teyisler. Şuna göre mine bu ülkede halal rızık bulduru hem Tatar tilini okutubunca mine İlfat Efendi hem Radip Hazret bir zor hizmet koydular. Respublikada birinci olarak rayonumuzda halal rızık buldurunu uyuşturdular. Alarga bir zor rahmet bunun için. Hem devam edip bugünkü meclisini uyuşturgan mektep direktörü bizning İlnaz Maksumuluna min Aksakallar Şurası reisinin fatını okup gitmekçi bulam. Hürmetli İlnaz Maksumulu, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Tataristan Respublikası Müslümanları Dini Nezaretinin Aksakallar Şurası isiminden sizge hem mektebiniz okuşularınızga dinimiz üsesine kırtken zor hizmetleriniz için ihlastan ulu rahmetimni bildirem. Hem Tataristan Dini Nezaretinden Aksakallar Şurası reisi Ayrat Hazret Ayupov. Bunda Türkistan'ın zorak vaktinizni alıp
тагын бер тапкыр чакыруыгыз өчен рәхмәт. Менә шушы тагын бер нәрсә генә әйтәсем килә. Күбегезнең ишеткәнегез бардыр, вәгазь вакытында хәзрәтләр мәчеттә әйтәләр. Безгә дугачылар булып калсыннар диләр. Менә бу балаларга, менә бу эстафетаны тапшыру дугачылар булып калсыннар өчен эшләнелә. Ә ул дугачылар булу ул күтәреп бит сиберү генә түгел. Дуга уку гына түгел, ул бик күләмле, бик мәгънәле әйбер. Шуңа күрә ул турыда мин күп сөйләп тормыйм. Күпләрегез хәзер интернетта менә дуганың нәрсә икәнен ачып укысагыз белә. Рәхмәт сезгә, уңышлар конференциясендә. Рәхмәт. Сүзебезне Татар иҗтимагый оешмалар белән эшләүче комитетның баш референты Зайнуллин Баязит Эркаил улы дәвам итә. Рәхим итегез. Атаны неудачный сайлагансыз инде, конечно. Ассаламу алейкум. Мөхтәрәм милләттәшләр, мөхтәрәм мәшкәрәм мәрҗәннәре, республика күләм фәнни-гамәли конференцияда катнашучылар. Сезне беренче чираттан бөтен дөньяда Татар конгрессы милли шура рәисе, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Василий Габдулгаязов улы Шейхразиев һәм бөтен дөнья Татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Фәнис улы Шакиров исеменнән бу конференция уңайыннан ихлас күңелдән котлыйм. Оештыручыларга олуг рәхмәтләремне белдерәм. Әлеге укулар, мәшкәрә укулары татар милләтенең шәхесләрен таныту һәм искә алу хәтеребезне яңартып тору һәм татар халкының рухи көче булган ислам динен, гырыф-гадәтләребезне саклау һәм яшь буыннарга җиткерү чарасы булып тора. Революция кадәр мәшкәрә авылы Россиядән иң зурларының берсе мөселман мәгариф учаклары булып торган. Мәдрәсәдә атаклы дин галимнәре һәм җәмәгать эшлекләре белем алган һәм эшләгән, алар арасында тарихчы галим Хөсәен Әмирхан, татар мәдәнияте һәм иҗтимагый фикер тарихында урын тотучы күренекле галим Шәһбәдин Мәрҗани, бабасы Сөбхан бине Габделкарим Мәрҗани, атаклы фикер иясе һәм дин белгече Габделнасир Курсави, шулай ук данлыклы Үтәмшевләр нәселе дә бар һәм тагын бик күп шәхесләр. Бүген алар турында күбрәк белербез, Алла боерса. Мондагы мирасны, мондагы яшәүче шәхесләр турында хатирә истәлекләрне киләчәк буыннарга тапшыру безнең бурычыбыз. Мөнир хәзрәт, Радиф хәзрәт, Илмир әфәнде һәм әлеге чараны оештыручылар бу башкарылган хезмәтегез өчен сезгә рәхмәт яусын. Аллага шөкер, узган мәшкәрә укулары инде бу эштә бик алга барганнар һәм дан тотучы укулар, бу мәшкәрә мәрҗәннәре шул укуларның дәвамчысы һәм терәге булып торсын иде. Алга таба милләтебезнең якты киләчәге өчен берләшеп, динебезне һәм ана телебезне онытмыйча, уртак матур гамәлләр кылып, уңышыбызларга сиенеп, күтәренке рух белән яшәргә насыйп булсын. Әлеге җыен даими уздырылып торсын һәм озын гомерле булсын, халкыбызны берләштерүдә үз өлешен китерсен иде. Һәм инде катнашучыларга бу конференциядә төрле районнардан килүчеләргә конференциядан тәҗрибә туплап, яңа идеялар белән, яңа фикерләр белән үз иләренә кайтырга насыйп булсын һәм бу конференция уңышлы булсын иде. Рәхмәт. Һәм форсаттан файдаланып, бөтен дөнья татар конгрессы рәхмәт хатларын тапшырмакчы идек. Милләтебез алдындагы олы хезмәтләрегезне искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гырыф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшегез өчен бөтен дөнья татар конгрессы сезгә зур рәхмәтләрен белдерә һәм киләчәктә дә уңышларга ирешерсез дип ышана Гатина Альфия Исмагыйль кызы.
Һәм шундый ук рәхмәт хаты Рахимова Таңсылу Азат кызына. Рәхмәт яусын. Татар кызын башта күрәбез, башта ишетәбез, аннары гына күрәбез, шулпыларын шылтыратып килде, күрдегезме? Бүгенге көндә Бурынғы бабаларыбыздан мирас булып калган байлык, гырыф-гадәтләребезне, милли йолаларыбызны өйрәнү, саклап калу, буыннан буынга тапшыруны үзебезнең бурычыбыз дип саныйбыз. Бар йөрәге белән милләтен яратучы, аның киләчәге, гырыф-гадәтләре, йолалары өчен янып киеп яшәүче райондашыбыз, бөтен дөнья татар хатын-кызларының ак калфак иҗтимагый оешмасының Күкмара төбәге татар хатын-кызларының ак калфак оешмасы җитәкчесе Җиһаншина Зөмәрә Нихат кызы бүген бездә кунакта. Рәхим итегез. Исәнмесез, шушы Бәшкәрә Мәрҗәннәре чарасында катнашучы кунаклар, хөрмәтле мәктәп коллективы, кадерле укучылар. Менә бүгенге зур, моны мин бәйрәм дә дидем, зур чара белән сезне котлыйм. Бөтен дөнья татар хатын-кызларының ак калфак оешмасыннан шәхсән Кадрия Рәисовнан, аның җитәкчесеннән сезгә зур сәламнәр тапшырам. Шулай ук Күкмара ак калфак оешмасыннан да шушындый сәламнәремне юллыйм сезгә. Бу ак калфак оешмасы, безнең Күкмара ак калфак оешмасы оешканга быел 10 ел юбилей елы. Инде 10 ел буена оешма шушы телебезне саклауда, үстерүдә, гырыф-гадәтләребезне кире кайтаруда, яшь буынга кире кайтаруда, яшь буын белән эшләүгә, һәм инде шулай ук дини оешмалар белән эшләп, менә шушы дини, дөньяви тәрбия бирүдә үзенең өлешен кертергә тырыша. Һәм менә бүген яңгыраган җитәкчеләр тарафыннан да дин белән дөньявилыкның бергә тәрбия бирергә кирәк дигән фикерләре, менә бу күптән көтелгән фикерләр иде. Бик матур шушындый мисаллар да бар республикабызда, аннан читтә дә бик әйбәт күренеш. Без үзебез дә менә шушылай итеп бергә эшлибез. Бик җиңел була итеп эшләгәндә, чөнки телебезне дә, милләтебезне дә диннән башка, аерым гына дин башка, дөньяви фәннәр, яклар башка тәрбия дип тәрбияләп булмый. Бары тик бергәләп эшләгәндә генә чын милли татар балаларын, татар дөньясын тәрбияләп була дип уйлыйм мин үземдә. Ак калфак оешмасында шәхесләрне өйрәнүгә моннан 2 ел элек эш башланды. Һәм шушы юнәлештә инде безнең районыбызда да шәхесләрне өйрәнү буенча эш акырындап бара. Менә буның матур мисалы инде Мәшкәрәдә күренә. Чөнки үзебезнең шундый күренекле шәхесләребезне өйрәнмичә торып, алар аша, алар үрнәгендә балаларга тәрбия бирмәсәк, безнең тәрбия күпкә кайтышрак булыр иде. Менә шушы шәхесләребезгә карап, аларның тормышларын өйрәнеп, алар ничек итеп максатларына ирешкәннәр, шуларның юлларын өйрәнеп, шушыны үрнәк итеп алсалар балаларыбыз, бу бик әйбәт нәрсә. Менә бу Мәшкәрә төбәгендә шәхесләргә искиткеч бай. Ул инде Россия күләмендә генә түгел, дөнья күләм шәхесләргә бай авыл. Шуңа күрә менә бу бүгенге чара бик вакытлы, бик әйбәт чара. Һәм инде шуңа күрә сүзне кыска тотып чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Катнашучылар, балалар, сезнең барыгызга да каушамыйча матур итеп чыгыш ясауыгызны телим. Һәм инде бүгенге менә җыелган бүгенге чыгышлар бик зур байлык булып Мәшкәрәдә калыр, һәм юллары китап та булып чыгар дип ышанам. Киләчәктә дә барыгызга да шушы юнәлештә бик зур уңышлар телим. Сәламәтлек. Хуҗалыклары җирле халыкны эш белән тәэмин итүчеләр. Эш булса, авылның киләчәге бар дигән сүз. Бүгенге чарада безнең мәктәбебезне тәмамлап, үзенең хезмәт юлын авыл хуҗалыгы белән бәйләгән фермер хуҗалыгы җитәкчесе, безнең мәктәбебезнең төп иганәчесе, әти-әниләр комитеты рәисе Сафиуллин Раниф Габидулла улы да катнаша. Раниф абый, 1-2 сүз, сәламләү сүзе өчен сүзне сезгә бирәбез.
Assalamu alaikum. Hürmetli konaklar, hürmetli prezidium, hürmetli kollegalar. Kollegalar diye aytamen de men тоже şuшы мәктәпне укып бетергәч, армия сафларында хезмәт итеп кайткач, 1 ел шушы мәктәптә военрук булып эшләдем. Аннан соң инде фермер хуҗалыгын башлап җибәрдек. Без мәктәп белән бик тыгыз эшлибез инде. Мәктәпне мин әти-әниләр комитеты рәисе буларак инде төшеп, шушы мәктәпкә килеп карап йөрим инде. Мәктәп һәр вакытта чиста, ашарга тәмле, бөтен яктан да әйбәт, Аллага шөкер. Кичкенә генә инде шушы авылның төзеклегенә чынлап та кичкенә генә булса да өлеш кертергә тырышабыз инде. Менә күргәнсездер инде Күкшел авылы зираты каршына Рамил хәзрәт белән киңәшләшеп, аннан рөхсәт алып инде бик матур гына памятник шикелле ясап куйдык. Аннары үзебез инде үземнең инициатива белән булды инде ул. Зәлифә чишмәсе эшләттек. Хәзер инде менә бүген көндә ремонт эшләре алып барабыз анда. Байтак кына суммага инде. Рауя Абдуловна дан рөхсәт алып инде элегрәк инде Күкшел авылында менә шундый традиция кертеп җибәрдем. Кыш көне, кышкы сабантуй дип атала инде ул. Рауя Абдуловна аны ачып башлап җибәрә. Балаларның кышкы каникулында өйдә ятмасын өчен инде чыгып шунда катукта уйныйлар, плов, чәй, кыймак, төрле уеннар. Һәрбер килгән балага инде бүләк, кичке салюты, концерты, бөтенесе шундый матур күңелле чара оештырдык инде. Конференция килгәндә инде бу конференция дәвамлы, гомерле булсын. Чакыруыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз. Секция эшләренә инде ялыктырмыйк дип бераз гына кыскартабыз. Без Мәшкәре мәрҗәннәре фәнни гамәли конференциясенең бер секциясен үз эшчәнлеген бөек кыргыз язучысы Шыңгыл Тирекул улы Айтматовның әсәрләрен сәнгатьле сөйләүчеләргә багышладык. Бу турыда безнең рус теле укытучысының чыгышы бар иде. Ул үземнең секциядә әйтеп китәрмен дип әйтә. Шуңа күрә хәзер сөйләүчеләрнең яңадан килгән кунакларның әйтергә фикерләре булмаса, без күчәбез секция өлешенә. Безнең 5 секциядә эш башлана. Менә иң түрдә җитәкчеләр анда сезне хәзер каршы алачаклар. Иң түрдә безнең этнография секциясе. Үзегезнең укучыларыгыз белән шунда рәхим итерсез. Анда икенче кабинет, безнең химия кабинеты. Ул кабинетта мөгаллимнәребезне үзләренең тәҗрибәләрен уртаклашырга чакырабыз. 3нче секция барачак актлар залына, анда безнең Шыңгыз Айтматов әсәрләрен сәнгатьле сөйләүчеләр анда булачак. Аннан соң без киләбез менә монда бер секция эшен дәвам итәчәк. Бу кабинетта монда безнең ачык һавадагы музей секциясе эшләячәк. Һәм менә рус теле кабинетында безнең җыелалар күңел җәүһәрләрен барлаучылар. Барыгызга да уңышлар телим. Чыгыш ясаучыларга аерым рәхмәт. Әйдәгез, зур эшләргә рәхим итегез. Каждый цвет, каждый орнамент о чем-то говорит. Наш фольклорный ансамбль «Небожок».
Вот уже 3-й год я являюсь участником этого ансамбля. И когда мы собираемся с участниками ансамбля, мы не только изучаем танцы и песни, но мы узнаем много о жизни, о быте, о праздниках, играми, танцами и запевами. Мы можем делиться всем самым главным – национальным богатством. Мен тірілтірісің дауаларсың деп әйте тұрған. Ләкин шөптір медицин өлкөсі мені өзіне топмады. Қойды оқуя шағымызны. Мен бірді ойламадым, бірді ойламадым деген көп. Өзім өзімше, мен деген қошы келер бір төбек екенде. Ләкин тілек өшішілер Авыл тарихи эзләре буйлап дип атала. Рәхим итеп. Бешкәр авылы республиканың һәм районның иң төньяк чигендә урнашкан. Менә район Кукмара районының Мамыш, Ныкрат авылы шәһәрләре 30-35 километр шамасы ераклыкта урнашканнар. Кап-кара урманнар белән капланган Мәшкәре авылы урынына иң беренче фин-угыр кабиләләре килеп урнашкан дигән фараз яши. Аларның өйләре Тарым буенда урнашкан дигән сүзләр бар.
Алар башта балыкчылык һәм аучылык белән шөгыльләнгәннәр. Ярым зимәккә өйләрдә торганнар. Соңыннан инде терлек туар асрый башлаганнар. Ләкин алар яши торган урында яшәү бик куркыныч булган. Шуңа күрә алар үзләренең нигезләрен ташлап, безнең Мәшкәрә авылына килеп урнашканнар. Мәсәлән, авылның Болык эше урамында Орлар зираты дигән урын бар. Һәм кызганычка каршы ул урын инде сакланмаган, ләкин без аның шунда безнең Болык эше урамында урнашкан икәнлеген беләбез. Ул шулардан Кортлык янындагы инеш буйларында кап-кара урманнар булган. Һәм анда аюлар күрүе урамга ишетелгән. Шуңа күрә бу урыннарны Шыгай ише яки Кара урман ише дип йөрткәннәр. Шуңа да без шушы урамны хәзер дә Шыгай урамы дип йөртәбез. Әннәре элек-электән Күкмара районындагы Мәшкәрә авылын Ишмән дип йөрткәннәр. Моны татарның күренекле мәгърифәтчесе һәм тарихчысы Шиһабетдин Мәҗнүни үзенең китабында язып калдырган була. Мәшкәрә сүзе инде үзе маскар, мариларның маскар сүзеннән килеп чыккан. Ул аю дигән мәгънәдә. Димәк, безнең авылыбызда аюлар аз булмаган. Һәм шуңа күрә Мәшкәрәнең исеме дә аюлар белән бәйле булып кирип калган. Бербаш авылыннан Ишмән исемле кеше хайваннарын һәм йорт җирләре белән авылдан чыгып китеп яши башлаган. Бераздан соң Бербаш авылында җир аз булу сәбәпле ул Мәшкәрәгә килеп урнашкан. Бербаш авылының мәчетен сүтеп, бүрәнә һәм агачларын Мәшкәрәгә күчергән. Бераздан соң Туймәш бине Туйкә исемле кеше ул мәчетне Бербаш авылына яңадан кайтарып, авыл халкына һәм иманнарына биргән. 1610 елда дөньяга килгән Ишмән Туктарулы Бербаштан Мәшкәрәгә килеп йорт сала. Бербашка исә алар 17нче гасырда Касым ханга юкка чыгарылгач кайткан булалар. Туктаргали Бербаш авылы зиратына күмелгән. Кабердәге дата 1675 ел. Аннары бер хәбәргә караганда Үтәмешнең Ишмәннең 7 улы булган дигән хәбәр бар. Аларның исемләре Гаеп, Габдүсәләм, Габделмәннән, Сәгыйд Бәшир, Нәзир, Үтәмеш булган. Инде икенче хәбәрдә карасак, Ишмәннең 2 генә улы булган. Аларның исемләре Гаеп һәм Үтәмеш булган. Үтәмештән инде Габдүсәләм, аннан Мөхәммәд Рәхим һәм Габдулла туган. Мәшкәрә авылында татарлар яши башлау Бербаш авылына килеп торучы Туктаргали һәм аның улы Ишмән исемләре белән бәйле дип без инде әйткән идек. Әле хәзердә руслар Мәшкәрәне Ишмәнева, әмарлар Ишмәнял дип йөртәләр. Туктаргали белән Ишмән яңа урынга килеп нигез коруга, Яңгул авылында яшәгән татарлар безнең авылга килеп урнашкан дигән фораз булган. Чөнки Яңгулдагы зират хәзерге көндә сакланган һәм хәтта анда үз заманның күренекле шәхесе Мулла Ибраһим бине Хуҗаның әтисе җирләнгән була. Халык бу җирдә изгеләр бик күп күмелгән дип әйтәләр. Һәм шуңа күрә бу зиратның исеме Изгеләр зираты дип аталган. Менә сез ул зиратны слайдларда күрәсез. Мәшкәрәдә чирмешләрнең һәм арларның бер өлеше татарлашкан булулары бик мөмкин. Мәшкәрәдә кайчандыр Ар Шәйхетдин, Ар Хөснетдин кушаматлы кешеләр булган диләр. Әйтүләре буенча, аларның бабалары ислам диненә күчкән булганнар. Алдарак ул чорларда халыклар күчеп йөргән диелгән иде. Галимнәр моны төп 2 сәбәп белән аңлаталар: ирекле рәвештә һәм мәҗбүр итү. Мәшкәрә авылы мисалында без шуны күрәбез дә инде. Явыз Иван Казан ханлыгын җимергән, шукынырга теләмәгән татарлар урманнар, зур елгалар тирәсенә куылган. Нукрат иделе буендагы иске Бертамак авылы урынында кайчандыр татарлар яшәгән диләр. Татарлар аннан китеп Зур Сәрдек авылына нигез салганнар.
Малмыж музеяндагы бер документта на месте села Старый Бурец в старину была деревня, называвшаяся Сардык. На месте теперешней церкви было татарское кладбище. Когда строили церковные ворота, то было найдено много скелетов, хотя русские у церкви никогда не хоронили. Мәшкәрәгә килгәндә, аңа кашан нигез салулыгын түгел әйтү җиңел түгел. Болгар татарлары бер буена 2 чорда шәһәр булгач җимерелгәч, һәм Явыз Иван тарафыннан Казан каласы басып алынгач, күченеп килергә мөмкинләр. Тарихчы Худяков, Ядигер, Одай, Козаклар, Бөрбаш, Жансыбы авылларын Мәшкәрәне кебек борынгы авыллар рәтенә кертә. Һәм туган якны армия тон өйрәнүче Зинур Әхмәтгалиевның фикерләре дә шуңа тәңгәл килә. Таш койма белән әйләндереп алынган зират эчендә яртылаш җиргә сеңеп мүкләнеп беткән кабер ташлары бар. Аларның берсендәге борынгы гарәп шрифты белән язылган язу әйтүләренә караганда 15-нче гасырга карый. Шуннан чыгып, без Мәшкәрәне районыбыз территориясендә иң борынгы авылларның берсе дип әйтә алабыз, дигән Зинур Әхмәтгалиев. Мәшкәрә авылы шулай ук ул вакытларда күчеп килүчеләр һәм тумучылар хисабына әкренләп зурая барган. Кешеләр орманнарны кисеп, чәчүчелек җирләр булдырганнар. Бер буй тирәләрендәге агачлар юкка чыккан. Хәзерге бүгенге көннәргә кайтсак инде, 2018-2019 елдан башлап төбәгебездә Мәшкәрә окулары башланып китте. Хәзерге көннәрдә, хәзерге вакытта. Бу фәнни җыелышта катнашучыларыбыз республика күләм фәнни-гамәли конференциясеннән соң Мәшкәрә авылы зиратына кереп, галимнәрнең рухына дуа кылалар. Бу мөселманнарны берләштерү һәм киләчәк буыннарны рухи тәрбияләүдә зур әһәмияткә ия. Аннары катнашучылар Мәшкәрә авылының данлыклы 1-нче җәмгыять мәчете белән танышалар. Әлеге мәчетне 1791 елда 1-нче гильдия сәүдәгәре Абдулла Кабдусәлам улы Күтәмешев төзетә. Бу гыйбадәт йорты авыл үзәгендә урамнар кисешкән җирдә урнашкан. Заманында иң яхшы шәһәр мәчетләре дәрәҗәсендә йөргән булган безнең мәчетебез. Мәчет манарасының кыйбласы мәгърифәтче, дин белгече Мадинасыр Мурсави күрсәтелгән. 1793 елда ошбу мәчеттә 1-нче намаз була. Шулай ук Абдулла Үтәмешев Россиядә һәм чит илләрдә бик данлыклы һәм юмар меценат буларак да белгәннәр. Ул Россиядә 100 мәчет төзеткән һәм башкалабыз Казандагы Иске Таш мәчеттә аның акчасына торгызылган. Мәшкәрә авылында дин галимнәре, мәдрәсә остазлары, шәкертләре, милләт һәм дин өчен хезмәт иткән олуг шәхесләр җирләнгән зират бүгенге көнгә кадәр сакланган. Сез минем презентациямда шул элеккеге иске кабер ташларын күрә аласыз. Шушы кабер ташлары булыр. Тирә-юньдәге уку йортлары белән чагыштырганда, мәдрәсәләрнең дәрәҗәсе абруй ягыннан Сатыш, Иш-Бубый мәдрәсәләре белән тиңләшерлек мәдрәсә Мәшкәрә авылында да булган. Аны ислам дөньясында яхшы белгәннәр. Мәшкәрә мәдрәсәсендә Казан, Уфа, Якут губернияларының руханилары гына түгел, Себердән, башкорт, казак авылларыннан да килеп белем алганнар. Siz şu sayıda bir götürürsünüz. Şu müzede başta indi medrese uğraşkan bulan. Şu yurt buranında okudu, ana bakşa başında uğraşkan bulan medrese. Meşkere tağın başka bir sədəgər Həmzə Abdülvəliyev Təşiqqan, o yaş şaqda Qırğızstan yaxlarına шығып етіп, шunda түпләніп қалған. Аның анығы Шыңғыз Айтбатов көрнеклі қырғыз язучысы болып тұрады. Мәчетімізге келіп қайтып, ол манара белән 130
yılda kestiler. 1971 yıla kadar bu ındır tabağı ular anlara bir kırda gereksiz bulup boşturan. İkinci taş meşit 1872 yılda İshak Meşit Okşası'na salınır. Amaşı Abdullah'ın olayı saldırgan Oğaş Meşit 1871 yılda Yona ikinci yıl ayında Taş Meşit'ine düzüyor 1872 yılda. Hazır bu vakitte beş vakit namaz hem gayet namazları Yona Serdik avlundan çıkıp alıp düşken kurulgan meşitte okunur. Bizden birinci şamik meşitte başlandı, halde yattı, biçimlerine başlanan vakitinde anda restorasyon işleri başlanan o 2005 yılda avının imamı Münir Fethuddinoğlu Yusupov yetekçiliğinde süklendirici işleri başlanan. Hem vadi halktan 3.300.000 so'm jiyiladi. Hazırda bizim meşgulde düzüklendirici restorasyon işleri olup varlar. Ötemişlerle aytsak alanın davamçıları bizge hamanda kilip giriler. Rüstem Ötemişev'nin oğlu Eldar Ötemişev hamanın turmuş iktaşı Gülnur Apa bilen maktabimizde uçraşular bulup duran. Rüstem İsmail'in Ötemişev bize injinier konstruktör, aviasiya, kosmik hem meditsina texnikası bilgisi SFSR atkazanan uylap tavuşusu da bulup duran. Hem hatta o Yuri Gagarin'i uçuşqa hazırlayan med-ekspert olarak katlaşışı da bulup durgan. Lakin Rüstem abinin gına uçuşlar Rüstem abi gına şunday danlıklı kişi tübel ana oğlu İldar abi da bir bu bizning respublikamızga bir bu hizmetlerin kiritgan. Hem sözünü yumğaqlarında şunu aytasım ki Meşkere avlunun tarihi uzun boylıklarga ega. Ol hazine onun turunda bundan buğga söylep devam ettirmek gerek. Bunday tarihi yetkililer miras bo'lib qolirga tiyish. İhtibarımız için Hürmetli konferensiya qatnashchi bizning eng ko'ngilli, eng g'ulqinlantirg'ich mezgilini kelib jetdik. Bu endi jingishlarni tabriklash tantanasi. Hozir ishni tubandagicha uyushtiramiz. Eng birinchi muallimlarimizni ham muallimlar seksiyasini vaqt bilan birga otlaymiz. Seksiyasi ishtirokchisi Selina Mansurovna ishtirokchiligida onda qatnashgan muhtaram juri sizga so'z beramiz. Siz o'zingizning kollegalarimizni belgilab ketarsiz deb ishonamiz. Hayırlı günler. Meşgele Meclisleri Respublika Kılam Konferensiyasının okutuşlar tecrübesi bölüdü, uyuşkan işte üzülen ışığı tüvenledi. Muallimlerimizin kulüpler neticeler bile tanıştırmak için bu konuda kullanılan muhterem konağımız bütün dünya Tatar Kongresi Halk Referenti Bayezid Erkayev'in biri gelişip kalağımız. Okutuşlar tecrübesi seksiyası işinde laureat Gülhan Latifova Remziye Talgir kızın şakarabız. Карточка açırıp alayım, карточка. Ne? Birlikte sıkıştırıp ayrılırız. Var mı? Açırık mı? İkinci laureatımız Şafigulina Sufiya Lina Kamil kızın yaşarız.
Üçüncü orunni yollagan Ahmadulina Sakina Nasip kızın brigadashimiz. Rayonlarına gitmemiz de koysa rayonlar. Var mı? Var rayonlar. Olga toba Hayrulina Feride'den biz kızını çakarabız. Alдағы бүләкләнішіміз екінші орынны yollagan bizge Layış rayonundan kelген Vafina Rızaliya Gümar kızı çağırabız. Şolay ikinci orun iyesi Yabbarova Elfira Mansur kızın birgeleşeriz. İkinci orun iyesi Ahatova Güzeliya Gabdılhan kızın birgeleşeriz. İkinci orunda yapılan Harisova Nurzide Raif kızın birgeleşeriz. Hem birge birinci dereceli orunni yollagan müğallimimiz Bukmara rayonundan Şakirova Razina Abdülber kızını teşebbüs. Dostlar, ağızını yarab, maturitet, qanaat bulup, bülek birip durup, bik köngülde. Әлеге бүләкләре безнең иганашысы, безнең хөрмәтле Ирек абыебыз. Дәүләтсез китапларны казанына алып килүче иганашыбыз. Шексез рәхмәтебез сезгә, Ирек. Авылларыбызның тарихларын өйрәнүгә багышланган ачык һавадагы музей секциясендә катнашучы барлык укучыларны тәбрикләү өчен җитәкче Рәхимова Айсу Афраим кызына бирәбез һәм muhterem jüri. Hürmetli qonaqlar, sizni bugungi konferensiyada qatnashishingіз bilan tabrik etам һәм менә sizga bizning seksiyada qatnashgan o'rinlar bilan tanishtirib ketу uchun Tatariston Milliy kitobxonasi direktori o'rinbosari Habib Irek Abdulxayburovni bilamiz. Üçüncü o'rinni yollagan Davletchin Ilnaz Ilnaro'la. Üçüncü o'rinni Turqaovni. Şulay uq 3-chi o'rinni Yusupova Oliya Aynur qizi, 8-sinf o'quvchi O'yinbosh tub maktabi.
3-nji o'rin Najmiyeva Xadija Islom qizi, Serdikbosh o'rta maktabining 7-nji sinf o'quvchisi. Fotografımızda yok parça tügülmekte, direktörü. 2-nji o'rinni yollagan Valiyeva Adila Marsel qizi, Mashkara o'rta maktabining 6-nji sinf o'quvchisi. Şulayıp 2-nji o'rinni Xalilulina Nazila Minahmet qizi, Nanashir o'rta maktabining 7-nji sinf o'quvchisi. Birinci o'rin Zakirov Bulat Ozatullah, Tuban Üskübaş avluning 9-nji sinf o'quvchisi. Bağlarga orunlarda bölüp bir bik ağır buldu, kıyım buldu. Allah bütün size malatsın. Her türlü gamlıklı şahısların varlığına bağışlanğan Tatar halkının etnografiyası seksiyasi işçenligine neticede yazı bizning Ramil Kaslan. Mana Şimdi da bizde 9 kişi buldu, değil mi? Sonra da bir kıyın buldu şöyle dedik. Vallahi köpek başta 13 minut oturduk, izletler değil mi? Tam 3 orunga basında uyarı bulduk. Bizden 3-nji orun bilen etnografiya mayoru narodu degan seksiyada Şuvayij Ahmadulina ham o'quvchisi bizning endi Zaripov Islom. Kilesi bizden İshakova Leysem, 3-nji o'rinni Nanashir avluundan, Qara rayoni. Üçüncü o'rin bizden Sadikov Karim, Mashkara oldi yigiti, olmoqlarni. Hozirda sizlarga tavsiyalar nima turibdi? Ham yangidan 3-nji o'rinimizdan Samigulina Asiya. İkinci o'rin Shakirov Rifat, Mashkaradan Rifat o'zi izlanib, o'zi ko'rsatib, o'zi suylab, olmadi ayrishini ta'sir etishga ham rahmat. Bizning avvaldan hunariyatlar aytib
İkinci oyun Yapbarova Kamile. Şolay ikinci oyun bizim Abdullina Adida, Şaşıngar Avul Mektebi, Baltaş rayonu. Biletlerim. Birinci o'rin bizim birinchi o'rin bo'yicha bizning endi Boshsuker ovuli Ahmetov Vladimir. Молодец. O'zingning nasringni, o'zingning boboyingni hamda holatda ishtirok etib taqdim etding. Rahmat ya mana. Hamma bizning tamom birinchi o'ringa o endi bunda qatnasha olmadi, mana keyin internetdan topshirib jiberdi. O Sarmondan Jalil maktabidan mana Vladimerniki hamda endi Jalilniki ikkisi ikki yoq o'zgarishlikda, Vladimernning ijodiy yoqdan bu xizmatdan beyrona qoldi ustama o'zinchaligi, endi mana Jalilniki o endi Shayin TV'ning filiali darajasida mana shunday yuqori video kontent yog'idan bir yoq yetishtirib shunday chiqishi bo'ldi. Shular biz uni birinchi o'ringa taqdim etdik. Şivişlerini, onlarını hazırlayan müəllimlərini təbrikləyirlər bizdən maddi büyük qızlarımız.
Leysen, Leysen İlyas'ına birimiz hem Zömer'in katılma sizden birge şokarız. Kayıtlı günler oramızda da 3. orunna Ahmetova Aslıyer Aydar'ına veririz. Bölümünde bik eybet işler karaldı. Benimle bu yıl bik şartlanıp şu kadar ihlas bilen tanıtırdım. Okuyucuların birinciden işlerin aparımlıyısı şu kadar benliğin negizde bitinisi tiyişte derecede. Ondan sonra ikinciden okuyucular şu kadar matur ettirip izlengenlerin, ürengenlerin söyleyip bilebildiler. Onların prezentasyonlarında bik gramatlı işlenen hem şu Anarsan 2. klastan başlayıp 9. klasa kadar balalar katlaştı. Mine 2. klasa balalar katlaştı, özü bir mertebe buldu, bik süyünüp alarak para bitirdi. Kişkilerinde bulsalar da onlar şu zorlar bilen tengleşir derecede çıkış yasadılar. Aslıyer rahmet size. Gelecekte de olmuşlar duyuruz. Selamlar buluruz. Zaten buluruz. İkinci orun Gaynulina Zelina Ayrat'ın Samegulina Nargiza Yasuruna. Çıkışlar bilen şap batırdılar, onlar şu kadar batırdık çıkış yasadılar. Ama lakin ezgine aparmayı yırtakta düşmeden yer buldu, şunun düşündüğüne. İz gitmeli, gelecekleri bir motorlu kızlarının. Tatar kızı konkursuna da tutup alalım siz mi kızlar? Rahmet. Asıldaşlarım alar benim. Sizin tarafı olurlar. Rahmet kızlar. Bir de basınlar. Bundan dışarı geçsen Fakhreddinova Gülziye İlgizovna şulay ikinci orun. Gülziye biz gelecekte iyi Mustafa Balbak çevirişi bulaşacaktık. Ümitler kalırız. İlya Galin orunda. hem zamanla yerip, zamanca teknolojileri özleştirip işlemeye kaldırdı. Rahmet. Şarifullina Ramiya Rayın Nuruna. İşi bilen, onun fenli tezüşte farmalıyısını beklediğinde hem de söylüyor boyunca da iş maturadır. Boy, tiren, tizleri, müşteri olup varlıgan şın fenli, ameli iş bilen katlaştı. Hem birinci orun Bildan ve Nezile Gazinurovna, Haras ve Nefise Nailova. Mine bu kızlar şu kadar motor dip çıkış yasadılar. Onların okutuşusuna da rahmet, onların işlerinde jirine jitken gibi. Hem onlar özlerinin isimleri, babalarının, atilerinin isimleri, klastaşları, isimin motor kim koygan degen tema aslında çıkış yasadılar. İskitkiş motor, malatsı kızlar. Sizin kileşeğiniz bit motor, dağı da şulay patlaşınız. Yemin kileşekte de. Sizge kıramı. Hem rayonumuzun Akkalbak İncması isminden
мектеп коллективына рәхмәт хаты тапшырасым килә. Хөрмәтле Күкмара районы мәшкәле мәктәп коллективы, халкыбызның милли йолаларын, гореф-гадәтләрен, динен яшь буынга мирас итеп тапшыруда туган телне, динебезне үстерү, саклау юнәлешендә башкарган эшләрегез өчен сезгә зур рәхмәтебезне белдерәбез һәм киләчәктә дә шу зур уңышта, сәламәтлек, гаиләгезгә иминлек теләйбез. Бергә булыгыз. Музейіне қоясыңдар, кітапханамызға қоясыңдар, милли мәдени мирасымызда мында біздің Күкмара районынан жиылған рухи байлық топтарына. Сізге сол Шыңғыз Айтматов кесәләрен сәнгатьле сөйләүчеләр секциясының эшчәнлегенә нәтиҗә ясау өчен сүзне Җиһан Шиңабызалия Максум кызына бирәбез һәм жюри, мәртәбәле жюри үзегез әйтерсез. Рәдиф хәзрәт рәхим итегез. Иң күп конкурсларда безнең секциядә иде. Жюриларга урын куюы бик авыр булды. Чөнки бөтенесе дә бик матур чыгыш ясадылар. Без укучыларның чыгыш ясауларына сокланып карап утырдык. Рәхмәт сезгә укучылар. Аларны әзерләгән укытучыларына да бик зур рәхмәт. Мин бөтенегезгә беренче урын куеп чыккан идем. Biz татар телендә чыгыш ясаган укучыларга аерым урын куйдык, рус телендә чыгыш ясаган укучыларга тагын аерым бәяләдек. Зур Сәрдек авылы гимназиясе 3-нче урын. Юсупжанова Дилә Ишатовна Зур Сәрдек авылы гимназиясе 2-нче урын. Ахмадуллина Томсылу Илфатовна многопрофильный лицей имени Булатова 2-нче урын. Галимов Герек Илшатович, Мемяшир урта мәктәбе, 1-нче урын. Бик матур сөйләрләр, без бик сокланып тыңлап утырдык. Рәхмәт сезгә. Мәмәширнеке. 1-нче урын чыгыш ясасыннар, сөйләр, монда сөйләр. Әйбәт булса язап, табигатьтә әйтте. Хәзер рус телендә чыгыш ясаган укучыларны бүләклибез. Жумабаева Зарина Азаматовна Бойлангар урта мәктәбе укучысы, лауреат исеме алды. Кабирова Айсина Рифатовна Накту урта мәктәбе укучысы, лауреат исеме алды. Ермолаева Милана Сергеевна, Левиш урта мәктәбе укучысы, лауреат исеме алды. Хамадинова Зилия Рамилевна, Мешкәре урта мәктәбе укучысы, лауреат исеме алды.
laureat ismini oldi. Shamsiddinova Zaliya Ozatovna Meshkara o'rta maktabi o'quvchisi, laureat diplomi. Galimova Adila Ramilovna Tuyumbash tip maktabi o'quvchisi, laureat diplomi. Miftahova Adeliya Ilnarovna Shimmiz Aytmatov ismidagi 1-nomerli gimnaziya o'quvchisi, 3-o'rin. Osipova Kseniya bunda Galaktikadan hem bu 2-nji maktab o'quvchisi, 3-o'rin. 3-o'rinlar Safina Dina Nazirovna Meshkara o'rta maktabi o'quvchisi, 3-o'rin. Fahretdinova Zarina Zilfatovna 1-nomerli gimnaziya, 3-o'rin. G'aynullina Zarina Ayratovna Meshkara o'rta maktabi, 3-o'rin. Rahimulina Razalina Rafaelovna Yonil o'rta maktabi, 2-o'rin. Fatihova Guliya Renatovna Bereznak tip maktabi, 2-o'rin. Rahimova Tansilo Azatovna Meshkara o'rta maktabi, 1-o'rin. Kommentariy bermadim, şunu aşık olmasın da umumiyken aytam, bardaq bağlar da pek yaxşı çıkış yasadı. Dürüst aytıldı, mine alarga beye beruvi ağır buldu. Endi bek tırışıp, bek şunday intonatsiya bilan yaxşı çıkış yasadılar. Bek zo'r rahmat. Bağlar barağızga da orunlarını men qo'yida qatnaşdım. Baribir de men qo'ymadim desem de bütünüzge birinchi o'rinda beraylik, lekin jinguvchi bo'lar shu kishi kim o'zining ittashi jinganga suyini, yaxshimi? Shundoq
Bürkün Barmanın romanından özür. Dağ atқанда Nayman ana temesinden çıktı. O yolga әзір idi. Бусағаны atladı da uykusundan uyanmagan avulga qarab soqlanıp durdu. Hamanda төз gövdeli Nayman ana Irak seferge dip bilim buğan idi. Tünlerin uylanıp yatkanda o bir fikirge keldi. Olun isen kiliş göre olur mu ol? Şul vakit gözleri yaşlandı. Ol ağır sulap koydu. Tevekkül adımlar bilen diyesi akmaya yanına geldi de anı dizine çöktürdü. İki ürkeş arasına yol bişlerlerini saldı da özü de diye üstüne atlandı. Nayman ananın diyege atlanıp avuldan çıkıp gittiğini bir kim de görmedi. Tuktap yoluydu ananın oyunda da yok. İksiz şiksiz dava boylap diyesine komşusu bile sildirip olga barğın bile o. Bari tek tünlerine sirek mirek işleyen kıyılar yanında tuktap hal alar. Tağ atı bile inkülük kalkılıklar arasından diye kütüğü izlev başlana. Kervan bilen ötken sevdegerler şuşu tiredegine diye kütüğü küte durgan manqat malayını kurgen bulganlar. Ana indi ikinci gün boyu şuşu tübekte tuğlanıp yürüy. Lakin boş dalada bir kimde görünmey. Ananın kügülün şek kemirdi. Kütünü başka jere düşünmegenlermidi? Oğuldan çıkıp gitkende ol bir eybet turunda gına uyladı. Benim oğlum isen bulup çıksın idigine. Mankırt bulmay, elle kim bulsun. Akılından yazgan kişi bulsa da. Benim oğlum isen bulup çıksın idi. Deyip diledi oğul. Şu azmini ona kişiye. Şunday uylar bilen barganda Irakta otlanıp yürgen diye kütüğüne top boldular. Kelip jitip ulan tanıgandan soň yugurip keldi ulanın yanına. Taşlandı. Ulum, yürep berem. Tanıysınmı? Seni izlemene jerim kalmadı. Men senin eliyin. Uksi yuladı ona. Balasız jiberi almadı. Şunday. Lakin oğlunun kıyafeti bir taraf idi. Ananın sözleri anın yüreğine kadar varıp jitmedi. Oğlum birer neşet bulsa dağın, avuldan alıp çıkıp gitmekçi idi o. Diye kulegesinden oğlunun jeye bilen o tüvegenin görmedi o. Su yağına vurulgan idi. Akma ulu, akma deyip kışkırdı o ana. Diyesin öz yağına vurmakçı idi. Lakin yetişmedi. O anın suya kaburgasına gelip kadaldı. Bu anın eceli idi. Teni jirge düşkençi başındağı ok yolunu havaga kuş bulup evrilip ışıp gitti. Birden bir yigit değil, Tatar yigitine şapırmadı için. 8 yaşların bəhələu yumqaqlanda bu arasına bəhə veru üçün sizinə hürmətli qonağımız İlfət Gülyasovna verəriz. Tağın bir qat hayırlı gün, hürmətli qonaqlar, oquşular. Şunday шығыштан соң инде сүзсіз қала яздым. Шыннан тағын bu егетебіз біздің Мәмәшир ауыл мәктәбінде оқушы егетебіз, Ирек исемлі егет. Инде Көкмара районының һәм Көкмара районының күп кенә мәктәпләренең сәхнәсендә үзенең матур шигырьләре белән, матур өзекләре белән бөтен укучыларны, укытучыларны, килгән кунакларны шаккаттыра ул егетебез. Ирек сиңа чыннан тагын бик зур рәхмәт. Шулай бит ул менә чын татар егете. Күңелендә татар рухын йөртә ул, татар нурын йөртә ул менә молодец ул егеткә. Гомумәндә Мәмәшир мәктәбе, Мәшкәрә мәктәбе, Мәмәшир мәктәбе менә бу инде ул Киев өлкәсе безнең границада торган мәктәпләрдә чын татар балалары укыган да, чын татар балалары һәм алар үзләрен менә татар балалары буларак
Бүгенге көндә күрсәтәләр, үзләренең горурлыклары белән матур итеп яшиләр, укыйлар, рәхмәт аларга. Бүгенге 5 направление булган секция эшендә мин булдым. Һәрберсенә кереп чыктым, шуннан да бик матур чыгышлары белән укытучылар да, укучылар да бик матур чыгышлар ясадылар. Һәрбер секциядә җитәкчеләр, дип әйтим, җитәкчеләр бик аптырап чыктылар, ничек бәя бирик, ничек урын куеп бу укучыларга дип. Шуннан да соңгы елларда туган телебезгә хөрмәт, туган телебезне ярату, туган телебезне үстерү буенча күп эшләр эшләнелә. Үзебезнең районда да шулай бик күп эшләр эшләнә. Безнең районыбызда 78% татар яши. Кукмара районында үзегез беләсез, һәм нишләп әле без үзебезнең телебезне, гореф-гадәтләребезне сакламаска тиеш. Әлбәттә инде без аны саклыйбыз, менә шушы көчле укытучыларыбыз белән, көчле татар җирлекләре белән һәм көчле шушы телебезне саклауда ярдәм итүче төрле иганәчеләр белән менә аларга да зур рәхмәтебезне әйтәсе килә. Үзебезнең район укытучылары чыннан да бик күп безнең татар теле укытучылары 78% татар яшәгәч бит инде әйтәм, бик көчле хезмәт куялар. Менә Зөмәрә ханым элек үзе дә татар теле әдәбият укытучысы, бүгенге көндә Акколфак оешмасын җитәкли. Мин инде әлбәттә шулай татар конгрессы бүлекчәсе җитәкчесе. Без ярдәм итәбез, үзебезнең районыбыздагы асыл егетләребезне, асыл кызларыбызны төрле конкурсларда катнаштырырга инде без тәкъдим итәбез һәм катнаштырабыз. Гомумән дә безнең татар теле генә түгел, Удмурт, Мари, урыс һәм башка милләтләрдә безнең районыбызда бик күп. Без бөтен милләтләрне дә бер тигез дәрәҗәдә күрәбез үзебезнең районда. Безнең районыбызда 6 Удмурт мәктәбе бар, 5 урыс мәктәбе бар, 1 Мари мәктәбе бар. Менә безнең бөтенебезнең дә телләргә куелган бурычлар, максатлар бер тигез, бер дәрәҗәдә күрәбез без. Татар дип аерым карамыйбыз, Удмурт дип аерым карамыйбыз. Менә күрәсез бит егетебез, шулай бит, кайсы алыныкай булган, уже китеп тә өлгергән инде. Удмурт мәктәбеннән килеп, бүгенге көндә беренче урынны алды. Бу нәрсә дигән сүз? Без шулай тату булырга тиешбез. Һәр милләт үзенең гореф-гадәтен, үзенең телен сакларга тиеш. Без бер-беребезне беркайчан да кимсетергә тиеш түгелбез. Син урыс та, син татар һәм башкасы дип без бер-беребезне кимсетергә тиеш түгел. Һәрберебезнең максаты бар тормышта, шул максатыбызга ирешеп, без һәрберебез матур яшәсәк иде. Бүгенге барлык шушы катнашучыларына шушы зур мәҗлисне тәмам бетерәсе килми, һәм нимә дәвам итәсе килә. Дәвамлы булсын иде. Менә күп кешеләр шулай дип әйтте. Киләсе елларга да шулай очрашырга язсын безгә. Килгән кунакларга сезгә инде хәерле юллар, исән-сау кайтып җитегез. Менә без Кукмара районында шулай матур итеп, әкренгә яшәп эшләп ятабыз. Менә дин белән дөньяви белемне, дини белемне, дөньяви белемне бөтен милләтләр дә районыбызда яшәгән милләтләр бер тигез дәрәҗәдә күреп шулай мәктәптән читләштермибез, дини белемне дә шулай матур итеп алырга без һәрвакытта рөхсәт. Мәсәлән, каникуллар вакытында безнең мәчетләрдә була лагерьлар дип әйтәбез инде. Лагерьларга да без балаларыбызны беркайчан да тыймыйбыз. Алар анда барырга тиеш, белем алырга тиеш, бөтен әйбердә тәрбиядән. Әгәр дә без яшь буынга мәктәпкә килгән вакыттан ук инде дөрес белем бирәбез икән, инде ул бала үскәч тәген үзенең гомерен соңгы сулышына кадәр шул белем белән барачак ул. Беренче класска кереп, мәктәптә төрле ситуациялар була бит инде. Мәктәп җитәкчеләре кай вакытта әйткәндә, менә шушы бала проблемныйрак, шушы бала проблемныйрак. Мин әйтәм инде, ул мәктәп җитәкчеләренең кимсетү түгел бу, әйме. Беренче класска килгән вакытта нинди бала кабул иттегез? Самими бала, аны тияққа да бұрып, бияққа да бұрып шылайды. Инде каядыр инде хата җибәргәнбез. Менә шундый хаталар булмасын, дөрес тәрбиялек балаларны алар безнең киләчәгебез. Һәм дә инде безнең булган бу залда булган бөтен кунакларга Казаныбыздан, мәркәзебез Казаннан килгән күп кунакларыбыз бар, мәртәбәле кунаклар. Сезгә бик зур рәхмәт. Киләсе елларда да шулай очрашырга язсын. Шәкертләр бүген бездә кунакта, мин аларның чыгышларын бик диqqat белән тыңладым. Бик матур,
үзебезнең татар шагыйре Абдулла Тукайның һәм дә шулай ук Муса Җәлилнең үзекләрен һәм шигырьләрен бик матур итеп сөйләделәр. Шуннан да ул сезнең күңел чисталыгын күрсәтә. Менә сез 1000 еллык мәдрәсәдә әле дини белем генә алмыйсыз, дөньяви белем белән бергә үреп табып барасыз һәм ул сезгә киләчәктә үзегезнең тормышыгызда бу әйберләр сезгә ярдәм итәчәк. Зур рәхмәт, хөрмәтле укучылар, шәкертләр, үз юлыгызны тапсагыз киләчәктә, матур яшәсәгез иде, бәхетле булсагыз иде, илләребез, көннәребез тыныч булсын. Рәдиф хәзрәт, сезгә дә менә бу өлкәдә сез иң төп кеше. Biz мәгарифне дин белән бергә алып барабыз икән янәшә. Әлбәттә инде безнең киләчәгебез ныклы булачак. Шулай матур итеп яшик, зур планнар корыйк. Барыгызга да шушы матур бәйрәмнең тәмамы белән тәбрик котлыйм. Күңелләрегездә шушы мизгелләр гел саклансын. Бәхетле булыгыз, сау-сәламәт булыгыз, балаларыгызның бәхетен күреп, балалар инде үз бәхетләре белән киләчәктә бәхетле булсыннар. Рәхмәт сезгә. Хәзер җәмәгать Тукай бабабызның инде бүгенге көндә милләтебезнең гырлыгы гимна булып әверелгән туган тел җырын башкарырга Кадерле кунакларыбыз, бүген без укучыларның һәм аларның җитәкчеләренең зур иҗади фәнни эзләнү эшләренә йомгак ясадык. Киләчәктә дә бу эшләрне дәвам итеп, зур уңышларга ирешергә язсын иде һәрберебезгә дә. Бүгенге эшебез нәтиҗәле һәм файдалы булгандыр дип ышанасы килә. Килгән барлык укучыларга, аларның җитәкчеләренә, укытучыларга, мөхтәрәм мәртәбәле кунакларыбызга чиксез зур рәхмәтебезне белдерәбез. Тагын шушы бөек трибунага килеп баскач форсаттан файдаланып, ихлас күңелдән менә шушы мәшкәрә мәрҗәннәрен үткәрергә дигән приказ булган көннән бик тырышып ярдәм иткән, оештырган үземнең коллегаларыма, үзебезнең укытучыларыбызга, мәктәп директорыбыз Илназ Мәгъсүм улына чиксез рәхмәтемне белдерәсем килә. Һәрберегез инҗе бөртеге, мәшкәрә мәрҗәннәрен бер төкләп җыйган инҗе бөртекләресез. Ихлас күңелдән рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Килгән өчен яраклардан. Килүгез фақат безне яратканнан. Күңелебез киң, күңелебез шат, күңел ачык.
Yığladık da, сөйләштек de, кеңәштек de, күңел ачтык. Рәхмәт сезгә, милләттәшләр, туганнарым. Шулай да сезне күреп туя алмадык. Әле тагын очрашырбыз бер, җаен табып. Бер-беребезгә без бит лаек халык. Unutmagыз сезне көткән дуслар барын. Сау булыгыз, милләттәшләр, туганнарым. Qonaqlar, mana biz endi Maskar avulida ziyoratida, mana bu mutamkin sertifikatlar endi avulning tarixi turunda, bir burungi turunda da, mana qarasak endi bizning ziyoratimizning aylanlari tosh aylanlar aylantirib olingan 300 yildan ortiq endi nima deb ketib ko'rinishli shaxslarimiz shunda ko'milgan, ko'rinishli mudarrislarimiz. Mana endi avulumizda 30 burungi qabr toshi bor. Mana biz uni saqlab turamiz, ziyoratimizni shunda saqlab turamiz, kelajak bularga yasharga qoldirdilar. Mana Alloh rahmati, o'sha 6 topqir Maskar avullar o'tdi. Tam endi mana müftiylarimiz, Jalil hazratlarimiz qatnashында, mana Totar kongressdagilar qatnashында yil sayin shunday ko'rkam Maskar avullar o'tdi. Biz uni har yilni mana videoga tushirib, rahmat men Ramil qardoshimizga har vaqt ana videolarga tushirib, bizga endi butun Tatariston xalqina ilk ko'lamida ko'rsatib turamiz. Chunki mana bunda o'qigan Qur'onlar, mana shu din ahllarining xizmatlari, ularning qilgan duolar, o'qitgan xizmatlari, ularning shu masjidimizga xalq uchun qilgan amallarining bir natijasi. Şundan da mana ko'p kishilar Qur'on o'qir, butun kishiga da aning Qur'onni erişe. Mana u shunday avullar, shunday baytdagi o'quvlar, ol respublikada bir-ikkigina yerda. Mana birinchi Maskar o'quvlari, bunda muftiylar kelib, yuzarlagan din ahllari kelib, qo'llarini ko'tarib duo qilib, bunda ko'ngillarining butun yerlar oy qalib chiqa. Ol mana shu bir rahat narsa. Duo qilib ziyoratimizda, ziyorat endi bir qaraganda qo'rqish berdi to'g'ri. Kimdir ziyoratdan qo'rqa, ammo lekin ol ziyoratimiz mana qarasa bizning ziyoratimizda bir turli o'zining nuri bor. Chunki ziyoratimiz bundan bir 20-30 yil deb aytganda bir kunda qora olmagan shunday halda edi. Qop-qora o'rmon edi. Mana Allohdan rahmati bo'ldi. O'sha kim dinga xizmat etib, kim masjidlar soldirdi. Alloh taolo shu bizning qo'llar orqali shu ziyoratni yetishtirdi. 2 yildan ortiq yildan so'ng shu din ahllari bizning ismlarini atab butun xalqqa yetkirdi. 2005-yilda mana men endi so'ylab qo'ygan masjid tuzilishi bo'yicha gittim Qozonga eng birinchi vaqtda muftining o'rinbosari İlyas Hazreti, men İlyas Hazreti kim ekan da bilmayman, kelib kirdim. Aytdim, masjid biz shunday masjid sinib boram endi. Aytdim, bunda o'xsha bo'lar. Ulayta İlyas Hazreti ayta, Munir Hazreti bizda o'xsha yo'q deydi. Mana sen masjidni ko'tara boshla, masjidning avulini ko'rsata boshla deb ayta. U vaqtda o'xshasa to'bilar, avungda to'bilar deb ayta. Biz sizning avulni kim ekan bilamiz, Maskar avulini bilamiz deb ayta. Chunki men aytadigan Maskar mana masjidlar boshqa madrasa masjidlar bor. Nechik maktabimizning Maskar Xorvatda chetda qolgan. Chunki Maskar o'la vaqtda mana Kirov o'lkasi aytganda Mamush uyasi kirgan. Kirovska obstga kirgan, Tataristonga kirmagan, 21-yilda g'ana kirgan ekan. Shunga ko'ra biz bir kishi sizning shogirdlaring sig'ishlarini, chunki mening o'zim mana o'zgan yil aybiy qatnashdim. Butun Rossiya imomlarining din ahllari forumida sizning sig'ishingizni prezident xalli boshlaring barabar shu xil shoqlar qotib qarab tingladi. Endi men de sizni kelerga chaqirga tiladim. Endi rahmat İlyas Hazratkasini jiberdi. Rahmat mana İlyas qardoshimizga avtobusi bilan Tatar kongressini yordam etdi. Alloh rahmati bo'lsin. Biz sizning uchun bek suyunamiz. Sizning motor etib o'quvlaringiz mana sizning butun shu maktab bolalarına bo'lgan qo'ygan siylagan she'rlaringiz, sizning siylagan o'zingizni tutishlaringiz bir Allohdan rahmati, bir shunday o'rnak, bir tarbiya o'rnagi. Alloh taolo sizlarga o'quvlaringizga mana quloqlari bersin, atiyalizga sog'lik, salomatlik bersin, tegizlikda yashab mana shunday kelajak bunlarga kelajak endi bizni ko'ramiz din ahllari. Shunday bir ruhi bor, shunday bir rahatligi bor. Mana ketasin to'g'ri. U mana jimirilgan, Alloh rahmatli Nuriya Amin Ahmedovna parantashdi bitadi. Endi rayon so'yin bir aganadir mana men Mamadovda ko'rganim bor, bunday tafsirat aylanasin. Antes de analizar operación para la montaña de volver a la formación de la
халкына бик зур рәхмәт, менә балаларга бик зур рәхмәт. Bu җирлектә таш күпмени? Таш юк, чыгарганнар инде, кайнар кайтканнар инде. Менә чалар да балык. Балык та чыга, балалар да чыга, безне хатын-кызлар да тормалы, без балалар да менә белән зиязлар яңадан әле. Ике үйләрдән икән инде. Күзгә җилләрдән яңадан кыйлганнар бар. Сәсмәләрендә куйдыгыз. Моны инде Алла рәхмәтле безгә Рәис Мустафа ярдәме булды. Инде Рәис Мустафа бардым, шуны күрсәтеп, шундый өчен без кабер ташлары. Аның белән реставрация ясап, әйтәм кичкенә генә бөтен халыкта моны аңлый алмый. Аның ярдәме белән менә ул аны безгә куйдырып бирде. Насыр Курсави сау вакытта менә бездә гыйлем ала, мәдрәсәдә, мәскәрәдә. Һәм инде сау вакыттан килеп, мәскәрәдә гыйлем алганда, шу мәчетебезнең кыйбласын күрсәтеп бирә. Кыйбланың менә точно кыйбла кай икәнен. Сау вакытта менә. Менә дип киттек бит инде. Әйткән менә үтә киттек бит инде. Менә инде Габдулла Габдуллаев инде шушы буынның дип әйтик инде төп шуның аркасында бу да мәчетләр шуның аркасында салынды. Габдулла Үтәев аркасында инде. Әйтеп киттек бит аны менә кисе тукыма мабык фабрикалар булган. Инде ул да башта шу бездә мәдрәсә гыйлем алган. 10 ел Бохарада гыйлем ала. Менә аның уллары даган, оныклары да дип әйтик инде. Башта монда укыганда Бохарада 10 ел укыганнан соң даган бер генә баласы имам булмый. Менә имамнарны алар чакыралар инде гыйлемне имамнарны шушы мәдрәсәгә чакыралар төрле өлкәләрдән кайсы инде яхшы гыйлем алган. Менә инде аның күбесе инде шунда сәүдәгәр алып китә. Менә аның соңында аның улы Исхак Муса улы инде менә бүген көндә без үтеп киттек. Икенче җәмгыять мәсьәле әйтик инде бүген көндә ремонтта күп булып торды. Моның кызлары инде апалы сеңгелле Салихҗан һәм Галимҗан Барудиның хатыннары, менә дин галимнәре менә моның кызлары. Аларның инде никахлары Мәскәрәдә 1873 елда никахлары була. Менә әйтеп киттем бит әле. Шушы аларның апалы сеңгелле инде Биби Махрой Галимҗан Барудиның хатыны инде үз акчасына Мөхәммәдия мәдрәсәсендә шушы ярлы бала, ярлы кыз балаларын үзе бакчасына укыта, аларны киендерә укыта. Аның инде менә сеңлесенең кызы Амина Туташ дип әйттем бит әле. Салихҗанның кызы Амина Туташ 14 яшендә әтиемә авыр булмасын дип Волод өлкәсенә сөргөнгә китә. Менә әтисенә ярып. Менә 14 яшьлек 8нче класс укучысы баласы. Менә бүген көндә бер генә балада гына андый хәлне кичерә алмас. Менә кыз бала. Менә безнең инде буны укып үсте декабристлар хатыннары дип инде. Менә бу декабристлар кызыннан да үрнәк шушы сабый бала. Әтисе артыннан Волод өлкәсенә сөргөнгә китә. Менә моның белән дә инде безнең татар халкы моны кино төшерерлек. Бу шундый тарихи бер вакыйга шу сабый кыз бала турында әмма. Менә инде кабер ташына карасак, безнең инде әйтеп киттек, 2 мәдрәсә булган, бер мәдрәсәдә инде бой балалары, имам балалары укыган шунда, һәм инде менә монда күреп торабыз аның менә кабер ташлары. Кайбер шәкертләре менә монда күренә, Оренбург Каргалы ялыннан, Оренбург өлкәсеннән килгән менә кабер ташы шәкерт килеп вафат булган. Һәм менә монда күренә кабер ташы әтиле, уллы имамнарның шунда мәдрәсәдә укыткан имамнарның кабер ташлары. Менә киттек бит инде. Менә монда инде Çetirse oğlundan kilgen, çıksa yaza, Çetirse oğlundan kilgen. Bana 1830-1880 yıllarda Kazan şəhərinin көп кенә мәчетләрендә шушы авылыбызны бетергән шәкертләр имам уктырганнар. Моның да без горурланабыз менә шушы авылның инде мәдрәсәсе ул чорда шундый зур дәрәҗә иген Урал төбәгендә шул дәрәҗәгә ирешкән. Менә кабер ташына карасак, 250 ел кайсына шундый еллар инде кайсы 2 метр, кайсы менә метр ярым, яңадан да 1 метр инде аларның аста тора. Ел саен инде безнең үзем менә үз кулларым белән мин аны иңгрис пеналюкс белән систартам, суткага систартам бер көн. Анда 2 тапкыр аерым махсус грунтовкасы бар аның, аерым грунтовкасы белән мин ел саен шулай эшкәртеп чыгам менә алар нык 1 елга җитәләр. Менә шундый мокрый асфальт шикелле ул безнең саклана, безнең бурычыбыз инде шушы кабер ташларын киләсе буыннарга, яшьләргә тапшыру менә. Чөнки кабер ташларында менә карасак, кайбер кабер ташларында инде 5 буынга хәтле сәҗәрә язылган. Менә сәҗәрә язылган. Хәтта менә шуны укып беләбез. Инде безнең 700 ел элек кабер ташларында язылган мөфти булган. Кабер ташларында безнең язылган татар халкының Сабан туе көнне вафат булды дигән. Менә бүген карасак, беренче архивларда да юк. Без шушы кабер ташларын укып,
o'sha voqealarni anglay olamiz. Mana o'zimizning qabr yo'madan da bor 7 qabr toshi, anda bizning hojilarimiz. Mana ilk vaqtda inna o'ruklar bilan xosh qilganlar, mana shu shunday o'zimizning shaxslarimiz deb aytganda, avlumizning o'sha imomlaridir, endi yorda kishi xosh qila olmagan. Qabr toshlarına qarasak, mana 9 turli bizning ustozlarning qabr toshlari bor. Mana yasalıklarini qarasak, turlicha. Mana bir sen o'zimizning rayonimizning hazratimiz Shig'abet Temirjada o'qib, shunda o'zining rayonimizda bizning endi 40 qabr toshi bor. Chunki endi men shundan bilan men o'zim endi Oqsoqollar shurasi raisi bo'larak 2007-yilda endi muftiyimizga bek zo'r rahmat. Endi u o'sha g'alimlar yili deb atalgan, G'alimjon Barudi yili e'lon etildi. Ham endi qabr toshlarini borlov yili e'lon etildi. Bizning endi o'zimizning 333 qabr toshi bor. Shuning 190 qabr toshi bizning tarixiy haykallar ishimligine kiradi. Ham endi biz ana 1 yil ichida deb aytdik, bir joy ichida mana bütün imamlarni sevib, Raif Hazrat bilan birisi Qozonga Orsa ziyoratini minib, unda shu din ahllarini so'rab, restavratsiya yasab, bütün bo'lgan nayrlar olib qaytib berib, ismliklarini yozib, qo'shsavollarning qabr toshlari bor, shularni borlab, mana bir joy ichida bizdan remontlab chiqardik. 190 qabr toshini mana Oqsoqollar shurasi raisini respublika mas'uliyati bor, Seyda siyosati bormi? Mana qisqachagina shunday nilar endi. Mana bu ikki qabr toshlari. Mana ular mana Orenburg stansiyasining qabr toshi. Mana bu Shakir aytib ketdim bit, mana Maskarda o'qan. Bunda yasagan toshlarmi san? Yasagan? Yo'q, uni yasagan, uni zakaz. Aymi? Mana bu Silada bir sirka salib mana bu Irik hadife evitinde mana bizim Maranaqın yasalğanı var. O kitap İlyas Qayatda var evitinde bizim Baltaşnaqı var. Тоже bütün yasalar evitinde. Havaların indi var mana bu har bir qabr toshning o'zining bir avtori var. Mesela bir stili var. Anlatıge Lubuk yasamagan, o'zi stili var anında. Ama o'zining yasal texnologiyasi var. Mana aytdim bitta 9 yasagan 9'ning bizda pul endi. Mana qarasag'iz, yigitlarimi? Mana ko'rasiz, bu barisi da bizning 1800-yildan 1700-yil oxiridan 1800-yildan bo'lgan qabr toshlari, shunmi? То есть аңгаш qabr toshlari yo'q, qayda? Yo'q. O şu kudur zamanı. Allah'ta meşritlerden jimirgen vakitler. Bir gasır şunday uğraşır deyip. Bir iki gasır polnuç anda yok birensede. Değil mi? Şuna şu sebeple doğuman tarihte yok. Mine şu zamanda mine bizim Allah rahmet olsun bizim mine Şehveli Mercani Mustafa Dal Akbar kitabını yazayım mı? Hem Rıza Ettin bin Fakhrettin Asar kitabını yazar. Mine biz iki tüp şıganak qaysini qarab mine biz şu meşkere medresi turunda da biz şuna qarab indi şu ne turunda da biz barısında şundan qarab bildik. Anlasınlar mı? Yani kısaca vaktimiz olsa mesela müzeye kirip çıkıyoruz kaçırı. Ну, vakti bizden seveceğiz şimdi. Şu an indi kısaca şuna ait fikirler mi ittiler? Ondan sonra millet tamir qarağız, görürsün mü? Ne o kabir ziyaretini görürsün, tasla ilenir bağlanan. Şimdi bu indi elbette bunda yığanaçlar, baylar bulganlar değil mi? Ama ihtibarda biz indi meşitke, ihtibarda bizde mesela taş meşit salgan. Sorov, neseye taşan salganlar? Что, жандарма mı var? Nese? Jandarma mı var? Mesela bu sadilgeç, bu ömürlükle kalsın, nasıl mı? Tatarların ileri ağaçtan buldu. Ne baynağına yitorsan değil mi? Kalganlar niye yitorsan? Çünkü işte saldı, bu sadaka cariye bulup saklansın. Ama Allah tarafından indi. Siz metratan meşidde, bizim al meşidde, o da taştan salangan, şu irik vakitte bitiriz indi. O şu saklanır bizden indi. Indi Hazret, Kur'an kudu akıllık. Bir güne mi? Tabii eskide bana indi edip gittik Şig'abet Temirjani'yme, ne işim şu kitaplarda indi en çok yazılgan meskerat turunda. Çünkü bana aytgani bizse indi ulda şu Abdullah Utamishevning onagını alıp turgan. Birinchi xotini, o xotini turula. G'alimjon Barudining xotini 40 yoshda o'la indi. Ama lakin mana shunga ko'ra biz aytib bizning o'g'il kuyovi deb mana shu ulug' g'alimlar endi shu aning ati boboylari shu qizlarini deb aytib shunday g'ilim bergan. Ular boy ishga aylanmaganlar anga. Boylik uchun aylanmaganlar, chunki shunday tarbiya olganlar shu qizlar, shunday yaxshi tarbiya olganlar. Allohning aytasi kelib shunday izgonalar deb endi. Uzoq shahar mana shu bog'lar o'qitib şu din bulsun deyip tırışkan bizim avlumuzun hanımlar biz de alar bir gururlanabız indi. Buna Ali Münir Hazret nasıl dua ediyor? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم
أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا رب الله وشو ساعتها وقان قرآن الأرض كين خطأ كين شركنا وفوق الله كودنا كين رحمنا بزق الله رب الله يا رب الله سنا رحمنا شفقة لقنا خيار الله قوشه لازم من نشلك ولان بل بحمل ميقان اللهم كشب غان برضه جناح طرز غفوق الله جناح لا رب الظن يرى غير ده من النبي يا رب الله زين دغاتي شوان دغا أمي تتجهد لغان أتيني لرجع أبي بقول الرئيرهم تستون رغب حمدا شوشة زيارتا شوشندا دفن قلبيات الشام عند دين مزجة خدمات قلنا دين مزجة خادم نار بلغان شكرتلار دين مزجة خادم نار بلغان إمام نار حضرتلار أستاذلار شولاي شو خادم نار نين حلال جفتلار بلغان شو خادم نار تربية لغان أنالار وخطلغان بارلق مؤمنين قبلش لرجع مشتلر بزجة مشتلر بناء قلودا مشتلر دين مزجة الله كيتو دا خدمات قلغان إيغانا شلرجع شندا وخطلغان بارلق مؤمنين قبلشلرجع يا رب ونضغلارن إيرشتر Allah'ın kılan günahların yarlıqa, izgamel artar, ahırından cennette kıl, inni dağa kuşların ya Rabbim Allah razı kıl. İndi ya Rabbim Allah bizleri bizge, Resul aleyhissalatu vesselam'ın varisleri bulup, inni anın gıylimin, anın dinin taratı utevşi, hem de anın dinin taratışların birlikte Allah nasip kıl. Ya Rabbim Allah inni şuşunda, şuşu ziyaret kuşanlar, şuşu meşit kuşan, şuşu burunlu mirasını yanından turğuzu hizmet kılışım, Münir Hazretleri, hamda anın antilektaşlık, anlatır yerlem yetişlerine hakkasına eclis nasip kıl. Ya Resulullah selametlik ver, nıklık ver, inni ya Rabbi şuşun yetlegen izgi işlerin başkarı şahız giyerdeminde bir. Ya Rabbim Allah, her kaysabızga bu dünyanın bəxtin bir, ahiretin bəxtin bir, od gazabından uzu sakla. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Birahmetik ya Resulullah. Allah razı olsun. Söz mescidke. Şu çocuklar Sola Bakşı 93 yılda birisi namaz okudular. Amin amında 255 inde eskiler duransı bular. Bitti bir tane. Amin de anam alayı mescidde 70 yılda mescid Sola olması ağaç mescid yanlarından sonra anam alayı bana avlumuzda bizim otburtlar orlar bular. Çünkü bu vakitte inde bu avul orlar avlu bular. Bu da bizim ziraat karşısında orlar ziraatı.
Hemen ana ondan toş mescid salayındı. Etkeni bizse buna şu mescid vakitinde bu sırada şakirtlerinin azmine surat-ı mecburi vasıta, medresi vasıta bu vakit. Anam şirabetli merceni yaza, kıybalasa tuşuna kilip etmegen deyip, bana indi kaptı nasıl kursağı, şakit vakitler şunda zilimde, şakit vadi beytemiz indi. Ben etkene bizse, şunda mescid Kazan'da da var, ettik bir termine. Kayyum Nasir Rahmi Dörtmüşir, İstitok mescid, bu ülkende, yanında imam dolabında. Kırmadı imam. Anladım mümkün mükemmel yemeği. Ha, Ramazan'da bu ikisi bu iş onlar. Mana şunday mescid indi bizning mana Qashqar mescidi qo'llar qolgan mescidlar indi. Şu bir proyekt ishlangan mescidlar indi. Mana endi biz ana 11 milyon ishlangan, biz ana manalarni ko'tarib, butun tublari yopilgan, yamadan endi Alloh rahmati 2 yillik endi muftiyimiz kelgandan so'ng muftiyga aytdik endi yamadan bir namoz o'qib duo qilsal deb, endi prezidentimiz qora yo'lga yo'lida qo'shilib balık listesi Karayılgav'ında namaz mescidi koşkanda İsmail Ağa'nın avlunda, Ağaç Meşet. Mana şundaydı müftüyümüz indi sırada prezidentimiz mana ruhsat berdi, 2 yılda şu mescidini çöklendirip bitirirge Allah rahmeti. Mana bu kunda yanıdan jimirip deb aytgan, yanıda bik motor işçiler, bik netip nigatalar, birinchi osqi taraflar endi biz niyetimiz var, birisinde oshxona, birisinde muzey ishlarga, birisinde bolalar o'qotirgan yerlar, birisinde kibet shekillindi. Endi mana Zülü bitkaşın sizni kötübüz şu mescidimizde motor kilip sizni qorarga otlar alına bunda yerdik ko'rgan mana bir ne bo'la. Endi shakirtlar deb aytasizlar, direktorlik kursular siz nimaga sizni kötülermi?